Мәдәният йортында, урамында Мәскәү татарларының, Мәскәү татар җәмәгатьчелегенең штабы бар. Шуның җитәкчесе килгән иде, Рөстәм Ямалиев. Ул бик зур анда ни инде, теге эшкуар, бизнесмен һәм бик әйбәт оештыра. Мине алар нидә чакырганнар, март аенда узган ел. Мин алар чакыруы буенча барып, сөйләп әйткән идем бугай. Анда Муса Җәлил исемендәге мәктәптә теге Исхакыйның 140 еллыгы буенча актлар залында зур очрашу булган иде. Һәм үзләренең штабында менә шунда пресс-конференция булды. Болай бик әйбәт кенә бик күп журналистлар катнашты, телевидениедән дә бирде, менә шул булды. Анда бер вакыйга, минемчә, нидер инде ул теге Мәскәүдә андый ни булуы, татарларны оештыру үзәге шушындый булуы. Менә аңа теге безнең эшмәкәрләребезнең катнашуы, күренекле кешеләребезнең катнашуы бик әйбәт. Һәм анда менә шушы яшьләр шактый катнаша икән белгечлек буенча, мәсәлән, табиблар, аннан соң юристлар, укытучылар, башкалар, башкалар төрле тармаклар буенча. Һәм менә шул сөйли инде Рөстәм Ямалиев. Безгә, ди, менә артистлар килүдә элек проблема иде, ди, халык җыю артистлар килгәч инде. Хәзер, ди, менә килә икән, Кремль сараенда 8 меңлек урын, ди, без аңа, ди, көне белән шушындый. Анда көне белән анда халыкка хәбәр итәбез һәм урыннар инде тула. Менә шундый бер очрашу булды. Тагын нәрсә булды әле анда бу арада? Нәрсәдер бер әйбер булды инде, анысын оныттым. Менә шушындый. Нидән? Ә Милли музейның гыйльми советы утырышы булды, анда музейлар буенча башкалар. Менә шул. Әле сезгә вәгъдә иткән китабым чыгып җитмәде, Алла бирса, шушы алдагы шушы атнаның азакларына дип торалар инде. Нидән? Исемен әйткән идем бугай мин сезгә, аны әйттемме? Бер елда биш илдә дигән. 18 куйдым. Аннан инде биобиблиографик мәгълүматлар, русчасы зарубежные поездки, шушыннан анда болай кызыклы гына материаллар бар. Менә чыкса карарсыз инде аларны. Инде хәзер Казан ханлыгы чоры әдәбияты буенча. Бүген ни дә мин теге йөрүдән дә түгел, бераз таеп киттем инде, бераз әйтебрәк шуңа алай басып нигә утырып. Казан ханлыгы чоры. Менә без узган дәрестә лекциядә сүз алып барган идек Алтын Урда дип. Әлбәттә, Алтын Урда чоры татар тарихының данлы да, шанлы да, бөек тә чоры. Мин сезгә катлап, моны инде башкалар да әйтә торгандыр, хакыйкатьне катлаудан хәзер ул тагын да аның әһәмияте арта. Алтын Урда ике гасырлык Алтын Урда чорында безнең халкыбыз, халык татар исеме белән шәкелләшә, формалаша. Һәм бу чорда аның инде менә шундый зур майданнарны биләгән, инде аның культурасы, мәдәнияте, аннан тыш инде әдәбияты зур үсеш ала. Һәм бу чорда менә аңа кадәр дә формалашып килгән безнең язма телебез монда инде тәмам менә шундый шәкелләшеп җитә һәм инде телче галимнәр фикеренчә, аның инде менә безнең унтугызынчы йөздәге телебез хәзер шундый традицияләр Алтын Урда чорына нигезләнгән. Бу минем сүзем түгел, бу безнең телчеләр, зур телчеләрнең, мәсәлән, Самойловичларның, безнең Вахит абый Хаков, аннан соң ни, Мирфатыйх Зәкиевич һәм башкаларның фикерләре. Менә язма тел. Аны иске татар теле дип тә йөртәләр, төрки татар теле дип тә йөртәләр. Инде, ну, шушындый. Әлбәттә, монда мин инде сезгә әйткәнем Алтын Урда мирасына инде башка төрки кавемнәр дә бик нык дәгъваларын белдерәләр дип. Мәсәлән, элегрәк үзбәкләр генә булса, хәзер инде казахлар ныклап, хәтта алар Нугай ханлыгы ул казах ханлыгы булган дип тә шундый әйтү бар. Ну, инде дәүләт кулында ничек булыр менә Нурсултан абзабыз киткәннән соң, хотя китми, алга таба нинди курс алырлар. Унбишенче йөзнең икенче чирегендә ул инде теге таркала бара һәм аның менә шушы таркалуына монда инде тарихчылар басым ясагандыр, ниләреннән, тарихчылар басым ясагандыр. Комачаулаймы микрофон? Юк, киресенчә, бик яхшы. Хәзер шушыннан. Аксак Тимернең һөҗүмнәре. Аксак Тимернең һөҗүмнәре ул менә шул тикле зыян китерә инде. Аннан эчке каршылыклары. Һәм менә бу процесс монда Идегәй инде аны үзе торгыз, торгы, үзе тарата башлаганны, законны, ханы Туктамышка каршы көрәшеп, инде монда Аксак Тимерне чакырып китереп, аннан, әлбәттә, инде үзе торгызырга омтыла, ләкин бүә инде анда аерылган суы ага башлый, аны туктатып булмый. Һәм инде әкренләп менә шу Алтын Урда тарала башлый. Бер өлеше инде аның көнчыгыш Хорезм төбәкләре, Тимериләр дәүләте, аннан соң теге бераздан Шәйбанилар һәм монда нидә Алтын Урда нигезендә Кырым ханлыгы, Әстерхан, Олы Урда, аннан соң Казан ханлыгы, Себер ханлыгы, башкалар һәм шушы 15 гасырның урталарында Касыйм ханлыгы формалаша, оеша. Менә болар һәммәсе дә Алтын Урда, ну, шартлырак рәвештә, инде Касыйм ханны, ул да бар Алтын Урда нигезендә. Аның теге сәяси системада, сәяси нигезе, аннан соң тел ягыннан, мәдәнияте, башка яктан Алтын Урда традицияләрен дәвам иттерәләр. Һәм мондагы халыкның төп өлешен татарлар тәшкил итә, шуңа күрә боларны еш кына татар мәмләкәтләре, татар дәүләтләре дип йөртәләр. Һәм монда менә шушы Нугай ханлыгы дигәнен дә, Нугай ханлыгы шушы Җаек буйларында, Урал буйларында, аның да Нугай шартлы рәвештә, аның да төп өлешен инде хәзерге татарларның әби-бабалары тәшкил итә. Әлбәттә, бер өлеше анда нидә казаклар да кергән, нугайлар да, башкалар да, менә шушы. Һәм тагын менә мин сезгә әйткән идем, инде безнең халыкны теге шушы татарларны гомумән казах, үзбәк, төркмән, кыргыз, нугай дип йөртә хәзер дә. Нугай дип. Менә шушы дәүләтләр. Әлбәттә, бу дәүләтләр менә шундый бу ханлыклар, алар инде Алтын Урда дәрәҗәсендә түгел. Кечерәкләр алар. Һәм кечерәк булса да, аларның куәтләре дә азрак. Һәм болар арасында, әлбәттә, шактый төп урынны алып тора Кырым ханлыгы һәм Казан ханлыгы. Һәм монда менә Алтын Урданың төп дәвамчысы булып Олы Урда дәүләте килә, ләкин ул да 1502 елны инде бетерелә. Аның бер өлешен Әстерхан, бер өлешен Казан, бер өлешен Кырым ханлыгы шушындый ала. Инде хәзер бу дәүләтләрне сезгә инде сөйләгәннәрдер, тарих ягын булдымы? Нидән? Әйе. Хәзер монда нәрсәләр? Бу чорның язма культурасы. Ә мин әле монда менә узганда мин тел ягына тиешенчә игътибар итмәдем. Тел ягыннан менә хәзер шушы ал, не, ә аннан соң таш, менә без Казан ханлыгы чоры дип әйтәбез. Ләкин Казан ханлыгы чоры дигәндә без теге Казан ханлыгының үзенеке генә түгел, башка татар ханлыкларыныкын да истә тотабыз. Язма культурасын, аның инде мәдәниятен истә тотабыз. Кызганыч ки, алар әле тиешенчә өйрәнелмәгән. Мәсәлән, Әстерханда, Себердә, Кырымда. Аннан бит менә Кырымның шунысы бар. Кырымның хәзер заманында теге бер дәүләт Алтын Урда составында, аннан монда килгәне, моннан анда барганы, тел дә безнең уртак булган. Аннан бераздан инде менә Кырым ханлыгы аерылгач, алар инде госманлылар йогынтысына, төрки йогынтысына ныграк бирелә һәм аларның менә мәдәниятенә, теленә шушындый зур йогынты ясый. Һәм инде аннан менә бу Казан ханлыклары, башкалар бетерелгәннән соң, үзе бит 1300 1783 елга кадәр яши. Анда менә бу теге госманлы йогынтысы аеруча көчәя. Көчәя. Шуңа күрә менә монда хәзер теге без элек бер халык булганбыз. Һәм менә тагын шунысы да бар, Кырым ханлыгы башка татар ханлыкларына караганда озаграк яши һәм анда менә шушы безнең элеккеге язма әдәби традицияләр, мәдәният дәвам иттерә. Шактый гына теге кулъязмалар, шактый гына әсәрләр аларда саклана. Кызганыч, без әле боларны тиешенчә өйрәнмибез. Әлбәттә, Кырым татарларын депортациялаган вакытта 44 нче елны аларның инде күбесе юкка чыгарыла. Бер өлеше, әлбәттә, аларның Төркиягә, Румыния якларына, башкаларга китә. Менә эзләгән вакытта боларны табырга мөмкин. Мин 96 нчы елны Истанбулга барганнан соң бер-ике кешегә кунакка төрккә чакырдылар. Тегендә китапханәләрен шәхси, анда кулъязмалар, анда китаплар. Менә болары сезнең тарих, менә сезнең тарих болар, татар тарихы, татар тарихы дип шундый сөйләп торганнары. Мин кабат бармын дигән, ничектер баргач та анда туры килмәде. Эзләнсәң әле күп әйбер табырга була. Шуңа күрә әйтәсем килә, Казан ханлыгы дигән ул Казан ханлыгы чоры әдәбияты, ул мәдәнияте, ул теге Казанның үзе генә түгел, ә бәлки башкалар да кереп карый. Әлбәттә, тагын монда әйтергә кирәк, менә бу ханлыклар арасында бер халык булса да, Аларда теге Чыңгыз нәселеннән булган кешеләр идарә итә, ләкин кайвакыт ыгы-зыгы, безнең татарга хас булган ыгы-зыгылык, көнчелек дигән әйбер, хәтта бер-берсенә каршы сугышлар. Мәсәлән, иң кыен вакытларда 1549 нчы елны Кырым ханы килеп, инде Әстерханның шактый теге зыян китерә. Һәм монда Казан ханлыгы авыр вакытта инде Нугай морзалары анда Иван Дүртенче Явыз Иван белән шушындый союзга керәләр. Болары да билгеле. Менә шундый. Һәм менә бу Казан ханлыгы чорындагы язма, ә, телне әйтә башлаган идем. Телдә менә шушы элеккеге Урта Алтын Урда чорындагы язма тел дәвам итә. Язма тел. Әлбәттә, хәзер анда теге гарәп-фарсы элементлар тагын да күбәя. Мәсәлән, Сәхибгәрәй хан ярлыгы бар. 1523 елны язылган. Сәхибгәрәй хан ярлыгында анда дөнья кадәр шундый гарәп-фарс сүзләре. Бу, димәк, менә безнең укымышлы катлам, анда укымышлы кешеләр көчәя һәм аларга теге ислам дине, аннан соң гарәп-фарсы мәдәнияты йогынтысы белән менә бу инде гарәп-фарс сүзләре дә күпләп керә. Аннан тыш хәзер телендә менә бер өлеш әсәрләрдә сөйләм теленә якынлык күзәтелә, ә икенче бер өлешендә аларда теге шушындый борынгы формалар саклана. Борынгы форма. Менә бер кызыклы гына мисалны китерим монда ниләреннән. Менә бездә табиб дип әйтәбез, врач дип әйтәбез. Ә хәзер менә ниләрдә бу чорларда уташы сүзе кулланылган. Мөхәммәдьярда да шул Казан ханлыгы чоры шагыйре уташы. Бездә юк ул. Ут үлән дигән сүз. Ут, уташы, үлән белән дәвалаучы. Һәм бит безнең хәзер химия белән дәвалыйбыз. Инде хәзер монда уташы. Бездә тик утлавык, утау фәләннәр дә калган. Менә шушындый сүзләр. Аннан соң хәзер менә сүзләрдә теге параллель рәвештә. Мәсәлән, мән, мин, сән, син ике формасы да шундый кулланылу бар. Аннан соң хәзер кайберләрендә менә кушымчаларында аның төрлелек. Ләкин төп менә лексик составы Хәзер грамматик төзелеше безнең шушы Алтын Урда чоры, шушы татар ханлыклары аркылы инде унтугызынчы йөзгә килеп җитә һәм инде безнең милли тел дип әйтәбез без, нәкъ шушы нигездә формалаша. Шушы нигездә форма. Менә кызыклы. Аннан соң хәзер менә бу чордан инде безгә килеп җиткән язма мәдәният дигәннән. Менә мәдәнияттә хәзер укымышлык әлбәттә арта. Ислам дине көчле, ләкин шунысы бар, менә Алтын Урда, Болгар, Хәзәр ханлыгы, Хәзәр чорындагы кебек, бу татар ханлыклары чорында да дин ягыннан иркенлек була. Иркенлек. Толерантлык дип әйтергә кирәк. Толерантлык мәҗбүри рәвештә ислам диненә, я булмаса христиан диненә кертү юк. Шундый толерантлык дигән әйбер анда. Ләкин аннан шундый үгетләргә мөмкин. Мәсәлән, Кырымда ниләр була? Генуя, Венеция сәүдәгәрләре, алар инде теге сәяси яктан шушы ханлыкларның ниләрен Алтын Урда чорында, аннан соң ханлыкларның теге сәяси яктан аларга буйсынган, ләкин алар үзләренең теге миссионерлык эшләрен алып баралар. Баралар. Кызыклы гына анда менә Кодекс Куманик 1303 елны әйткән идем мин. Мондыйга рөхсәт ителгән. Андый нигә мәҗбүри рәвештә бер диннән икенчесенә күчәргә, теге бер дингә өстенлек бирүләр юк. Аннан тыш хәзер бу чорда менә ниләрдә шактый гына халык утрак тормышта яши. Утрак тормышта теге мәктәп, мәдрәсәләр тоту өчен, мәчетләр тоту өчен мөмкинлекләр зур. Һәм инде менә без беләбез, Әстерханда, мәсәлән, зур-зур мәчетләр була. Һәм анда тагын шунысын да, Әстерханда менә Хаҗтархан, мин бер барганнан соң хәзер Әстерханның, Хаҗитарханның фәлән 100 еллыгын бәйрәм итәргә, мин әдәм, әдәм көлдермәгез, мин әйтәм. Зур җыелышларында, конференциядә теге руслар теге Иван Грозный алганнан соң шул вакытта Әстерханга нигез салынган да шул вакыттан башлап җибәрә. Мин әйтәм, әдәм көлдермәгез. Зур җыелышларында мин инде теге шушында усал итеп чыгыш ясадым. Минем бер гадәтем дә бар, мин бер кызып китсәм, шактый нием дә бар минем. Кызып та китә торган. Чөнки шәхси әйбер түгел. Менә ниләрдән хәзер Әстерханда шушы мәдрәсәләрнең булуы, зур-зур галимнәрнең эшләве билгеле. Шушындый ук әйбер Кырымда. Аннан тыш инде хәзер теге Азак шәһәре, Азак шәһәрендә менә Алтын Урда чорында ук. Аннан Казанның үзендә башкаларда. Димәк, биредә менә уку йортлары, Диләрдән инде мәктәп, мәдрәсә инде киң таралыш тапкан. Димәк, грамоталылык. Һәм шушыңа мөнәсәбәттә бездә язма культура да киң таралыш таба. Язма культурада. Әлбәттә, бу чордан килеп безгә килеп җиткән фольклор истәлекләре дә бар, төрле легенда, риваятьләр бар. Мәсәлән, Кабан күле турында, Казанның салынуы турында, Алтынчәч, Җик Мәргәннәр хакында мондыйлар бар хәзер. Аларның шунысы кызыклы әле, бу чордагы фольклор материалын кайберләрен теге Казан ханлыгында әсирлектә булган Нигә урыс урыс кешесе үзенең Казанский историясендә дә файдаланган. 1560 елларны язып бетерә бугай ул, 1567 шул тирәләрдә. Һәм инде бу чордан безгә нәрсәләр килеп җиткән? Әлбәттә, күпчелеге юкка чыккан. Юкка чыккан. Алтын Урда чорыннан да менә әйткәнем, әле Алтын Урда чорына анда ханлыклар ниләргә килә, теге ханлыкларга күчкән. Ә моннан соң бит инде менә бу 1552 елда Казан ханлыгы, 1556 елында Әстерхан ханлыгы, 1583 елда теге Себер ханлыгы, аннан инде 17 гасыр башында Нугай ханлыгы. Ну, Кырым инде бераз яши. Касыйм ханны курчак рәвешендә дә тора, 1682 елга кадәр. Шунысы менә курчак рәвешендә булса да бу бу ханлык анда әле менә шу авыр елларда язма әдәбият безнең шактый үсеш ала. Шул ук Җәмигыть тәварихлар Кадыйр Галибәкнең, аннан тыш инде кайбер башка әсәрләр шунда язылган. Шунда язылган. Менә кызыклы әйбер. Теге әле шушындый хокукы аз булса да, дәүләтчелек аның язма культурасына зур йогынты ясый. Һәм бу чорда нәрсәләр килеп җиткән соң? Менә бар саклан, күбесе әйткәнчә, юкка чыга дип инде. Чөнки менә ниләрнең Казан ханлыгын алган вакытта шундый әйтелә бит, көз көне, дика, ни, октябрь баш салкын була. Һәм шунда теге туңгач, анда Казан Кремленнән, Казанда анда китапханәләрдән хәзер җыеп, инде урысның теге солдатлары, башкалары кызыныр өчен инде архивларны, китапларны яндыралар. Болар билгеле, болар теркәлгән хәзер шушындый нидән инде. Аннан бу чордан килеп җиткән нәрсәләр бар. Язма истәлекләргә күчим мин. Менә ярлыклар. Ярлыклардан инде алар шактый. Мин менә Алтын Урдага карата әйткәнем, бу чордан килеп җиткән мәсәлән ни бар хәзер монда? Сәхип Гәрәй хан ярлыгы. Моны Сәид Вахиди 1523 елларны таба. Аннан соң хәзер анда Олуг Мөхәммәд хан ярлыгы бар. Аннан соң кайбер башкалар. Һәм боларны менә заманында безнең зур галимебез Миркасыйм Госманов тикшерде. Һәм аннан инде ул анда теге жалованный акт от Жучи улусы дигәндә бу ханлыклар чорында менә Әскәр яхшы белә ул аларны, ханлыклар чорында кертеп карый. Бер өлеше оригиналда килеп җиткән, Бер өлеше хәзер шушыннан алар тәрҗемәдә килеп җиткән. Менә бу ярлыклар бердән бу чордагы язма телнең, теге нигә деловой эш теленең хәзер шушындый рәсми тел ниндилеген күрсәтә. Икенче яктан бу ярлыклар аркылы аның теге илнең социаль мөнәсәбәтләрен, үзара нинди мөнәсәбәтләр урнашкан, шушыларны аңларга ярдәм итә. Һәм менә инде тарихчылар аларга хәзер тиешенчә игътибар итәләр. Һәм бу уңай белән тагын менә бер әйберне моннан берничә ел элек миңа табырга туры килде. Нинең Мөхәммәд Әминнең Польша короле Александр I язган хат битеге. Хат битеге. Бу нидән мин теге Гаяз Исхакый Берлинда чыгарган Яңа милли ел журналының 30 ел 3 санында актарып утырганда хәзер килеп чыкты. Мин инде мин әйтәм ничек моны. Хәзер хат битеге. Мин әйтәм безнең тарихчы белә микән? Миркасыйм Госмановтан сорап карадым. Аннан соң Динә Габделбаровна бар безнең Мустафина бик әйбәт. Аннан соң нидән туры килә Сәлам Алишевтан. Алар әйтә без белмибез. Һәм шушыннан инде аның гәрчә тәрҗемәдә булса да оригинал элементлары сакланып, бу хатны мин Казан утларында бастырып чыгардым. Һәм ул аннан тыштан каядыр басылды минем инде гасырлар арасында уйнанулар китабында да. Һәм менә аннан бер өзек укыйм әле мин сезгә. Мөхәммәд Әмин Мөхәммәд Әмин мәгълүм булганча теге 15 йөзнең ахырларында аны урыс патшасы утырта, аннан соң алалар, анда теге башкалар, аннан 1502 елны кабат утыра һәм шушы вакытта ул инде мөстәкыйль рәвештә мөстәкыйль сәясәт алып бара башлый. Һәм моның мөстәкыйль сәясәте урыс патшасына анда нигә инде ошамый, Иван, Иван Шмель анда 1505 елны ул үлгәннән соң аның улына Василий килә һәм монда мөстәкыйль сәясәте Мөхәммәд Әминнең Мәскәү патшаларына ошамый, аңа инде 100 меңләп гаскәр җибәрә. Башта 10 мең, 10 меңне артык. Аннан соң коры юлдан 50 мең, аннан соң болай 60 меңгә якын. Аларның күбесен Мөхәммәд Әмин инде шушыннан туздыра. Һәм шушы уңай моннан соң яза хәзер Польша короле нигә нигә анда үзенең илчесе аркылы Польша короленә менә Александр бергә. Менә ди, мин ди Иван ди башта без ант эчешкән идек ди. Ләкин ул үзенең антын бозды. Шуңа күрә безгә ди аннан ди ышаныч юк аңа ди. Безгә ди союзга керергә кирәк ди. Һәм менә шуннан бер өзек укыйм әле мин сезгә. Бу өлешчә тәрҗемә ителгән. Моны Гаяз Исхак үзе тәр Гаяз Исхакый болай ди. Моның ди хәзер шушыннан ди нидә бар ди. Теге Литва князьлегенең архивында ди 193 нче китапның 13 нче битендә. Мин моңа заказ бирдереп караган идем. Аннан соң безнең теге Польша татарлар өйрәнгән Гришин Яков белә торган, аннан да әйтеп караган идем. Ул ди сугыш вакытында юкка чыккан алар ди. Архив ди. Һәм монда менә болай дип башлый. Без Казан ханы Мөхәммәд Әминнән, безнең кардәшебез Польша короле Александрга сәлам. Соңрак сүзебез шулдыр. Безнең бабабыз Мөхәммәд хан сезнең бабагыз Витольд берлә ан эчкән кардәшләр һәм дуслар иде. Безнең бабабыз Литвада кунакта булганда, король Витольд безнең дустымның дусты, дошманыбызның дошманы иде. Безнең бабабыз хан да үзенең сезгә дуслыгын, кардәшлеген саклап килде. Һәм болай әйтә инде, без элегрәк ди, элек без сезгә үзебезнең илчебезне җибәрмәгән идек. Элек без Мәскәү князе Иван берлә дус идек. Ул безнең ханлыгыбыз берлә торырга торырга вә ике араны тыныч тотарга, тотышырга ант эчкән иде. Ахырдан ул үз антын үзе бозды. Безгә каршы күтәрә алмасы усаллыклар эшләде. Без аны тынычлык вә татулыкта торырга өндәдек. Ул безгә үзенең шәриен, ягъни гаскәрен җибәреп җавап кайтарды. Тәңренең ярдәме белән без аның сугышчыларын җиңдек. 10 мең гаскәре. Аннан соң хәзер ел башында ди Василий үзенең туганы Дмитрий җитәкчесендә 50 мең гаскәрне су белән, 50 мең гаскәрен коры юлда. Аларны да юк иттек ди. Һәм менә шуннан союзга керергә өнди. Менә кирәк икән, мин гаскәр бирәм. Бер яктан теге Польша, икенче яктан ни чөнки Мәскәү патшасына ышаныч юк ди. Менә бу документны бик ни ул менә оригиналь булса әйбәт булыр иде. Ләкин безнең тарихчыларыбыз шушы бит менә оригиналь телдә әле шушы татар телендә язылган документлар безнең юк дәрәҗәсендә. Монда шушыны әле бик фәнни әйләнешкә керттен, кертмиләр. Заманда менә Рауил Фәхретдинов моны бик хуплаган иде. Ул китеп барды аннан. Менә мондыйларга бик игътибарлы иде. Димәк, менә бу ярлыклар рәсми кәгазьләр, битек дип йөрткәннәр, битек, битек язу. Инде хәзер ярлыклардан тыш бу чордан безгә килеп җиткән нәрсәләр бар? Нидә? Нигә оригинал тәрҗемә әсәрләр бар. Мин әле менә безнең оригинал әсәрләрдән бигрәк бу чорда безнең әле менә элеккеге әсәрләр Казан ханлыгы чорында киң таралыш таба. Мәсәлән, андыйларда мин әйтер идем инде Кыйссай Рабгузы, Нәһҗел Фарадис, аннан тыш инде элегрәк Әхмәт Ясәви, Сөләйман Бакыргани әсәрләре һәм аннан тыш монда менә башка төбәкләрдән ниләрдә Сәгъди әсәрләре фарсы язучысы Гаттарның һәм төрек Госманлы язучыларының әсәрләре безгә күпләп килеп керә. Шушы вакытта Казан ханлыгы чорында инде ниләрдән 1451, 1449 елны Мөхәммәд Чәләби язган Мөхәммәдия китабы шушы вакытта керә башлый. Димәк, менә мондый теге э, э, әсәрләр. Аннан тыш хәзер бер өлеш әсәрләрнең теге тәрҗемә итсә, мәсәлән, Әтнәш Хафизның Нилә Сираҗил Клуб монда 1554 елны ул Казан делегациясе белән Мәскәүгә бара, Иван Грозный аны шундый төрмәгә утырта, төрмәдә яза. Моның буенча менә безнең нидә Марсель Әхмәтҗанов җитәкчелегендә Айдар кем әле ул? Нилә? Ә? Гайнетдинов. Гайнетдинов менә бик әйбәт диссертация язган. Мин аның диссертациясенә әле оппонент та булган идем микән, нәрсәдер язганымы да беләм әле. Матур гына менә китабы да бар аның хәзер шушы. Аннан тыш хәзер бу чордан нигә бездә менә киң таралган бер әсәр. Моны халык бик белми. Кәлилә вә Димнә китабы. Ишеткәнегез бармы? Кәлилә вә Димнә. Хәзер бу нигә? Моны карыйлар инде бер вакыт безнең язды бер зур кешебез инде, галимебез. Менә хәзер безнең халыкта киң таралган Йосыф Зөләйха, Ләйлә Мәҗнүн, Хөсрәү вә Ширин, башкалар, Кәлилә вә Димнә дип яза. Шуннан мин тегене туктаттым да, мин әйтәм, фәлән исемен әйтмим инде мин аның, чөнки әйтмәдем. Мин әйтәм, Кәлилә вә Димнә кыз белән егет исеме түгел, ике шакал исеме. Аллай беттем, ятка калдым инде, ди. Мин әйтәм, ярар, ярар, мин әйтмәм, аны кем белә дип хәзер шушына. Кәлилә вә Димнә дигән бер җыентык була. Ул теге ниләрдә, аның ватаны, асыл ватаны Һиндстанда. Панчатантра дип йөрткәннәр. Аннан соң шушы Панчатантраны Урта Иран теленә күчерәләр. Аннан соң хәзер гарәп теленә Кәлилә вә Димнә белән һәм бөтен дөньяга тарала. Бөтен дөньяга тарала. Һәм инде менә ниләрдән Бу китапның хәзер иләре төрле телләргә гаҗәеп күп әсәрләр шуңа нигезләнеп иҗат ителгән. Әйтүләренә караганда, дөньядагы мәсьәләләрнең яртысыннан күбесе сюжетны шушына ала. Кәллә вә Димнә. Ну, Кәллә вә Димнә дигәннең шушындыйрак әйтелә аның. Бер анда төрле-төрле менә кысалы кыйсса дип әйтелә инде ул. Анда ярым мөстәкыйль әсәрләр бар. Бер өлеше аның Кәлилә вә Димнә. Мондыйрак Арслан патша, Хәзер үзенең ние була инде, яраннар белән йөрүгә чыга. Хәзер йөргән вакытта монда бер вакыт яран нидә инде, шушы япанда йөргәндә бер тавыш килә. О, дип инде, бу нәрсә микән ди. Хәзер белеп килергә куша, бу үгез була, шутырбә. Хәзер шуннан инде моны китерергә, хәзер шутырба үгез килә, моның дуслашалар. Моңа кадәр Арсланның инде Димнә исемле бик якын шакал дус була. Шуннан Димнә көнләшә, хәзер моннан көнләшә дә, хәзер Арсланга болай ди. Менә ди, шутырба сине ди ашарга, юк итәргә йөри. Үгез бит инде ашамый арслан. Шуннан арслан теге ачу белән инде, ну, гадәттә патшалар бик уйлап тормый, тегене ботарлап ташлый. Һәм шуннан инде хәзер теге үкенә. Аннан инде хәзер нигә Димнәгә дә зыян, һәм инде Димнәнең туганы Кәлилә әйткән була, син бу юлга басма, үзеңнең башыңа җитәрсең. Менә бер зур бүлеге шушына алынган, аннан калганнар аның ниләр инде, теге төрледән төрле. Мәсәлән, болай. Авызына сөяк капкан бер эт, басмадан чыгып барганда, үзенең күләгәсен күреп, аны башка эт дип уйлап, аның сөяген алырга аласы килә. Суга сикерә, үзенекеннән дә мәхрүм була. Бу шушыннан килә. Хәзер аннан соң ни бар? Анда хәзер ни бик кызыклы гына хикәятләр. Бер вакыт хәзер нигә ташбака белән маймыл дуслыгы. Ташбака белән маймыл хәзер дуслашалар. Хәзер ташбакага хәзер маймыл җимешләр бирә. Боларның дуслыгын инде ташбаканың хатынына әйтәләр. Менә синең ирең маймыл белән гыйш-гыйшрәт кыла. Хәзер нишләргә? Шуннан инде моңа инде хатынның ачуы килә. Хәзер ни ди, авырганга сабыша. Һәм ух-ух килеп ята, хатын-кыз бит хас итсә, инде хатын-кыздан максат, мин әйткәнем инде аларның теге ул яктан ир-аттан бик уздыралар. Шуннан менә минем хәлем бик авыр, ирен әйтә инде. Моны мине ди бу хәлдән бары маймыл йөрәге генә коткарып кала ала. Шуннан нишләргә? Хәзер ташбака китә инде, хатын да саклыйсы килә бит. Шуннан маймылга әйтә. Менә ди, минем ди, мин синдә, мине гел кунак итәсең син ди. Ә менә син үзеңнең кунак булган хатын сине кунакка чакырды ди. Шуннан ярар, барам ди. Шуннан ташбаканың сыртына менеп утырганда, су аркылы чыкканда, хәзер ни, бу әкренәя инде, шуннан маймыл сорый. Нишләптер ташбака, дустым ди, син бик уйга талдың әле ди. Шуннан бу сөйләп бирә. Менә минем хатыным авырый, шуннан аңа маймыл сөяге, маймыл йөрәге ашаса гына инде ул исән кала. Әй, ди, ник аны алдан әйтмәдең, ди. Әйдә, кайтып алабыз, ди. Безнең маймыл халкы анда-монда барганда йөрәген калдыра, ди. Кире борылар да ярга сикереп чыга. Хәзер шуннан ташбака көтеп тора моны. Шуннан ташбакага юк инде, ди, маймыл әйтә. Шуннан төрле хикәятләр сөйли башлый. Менә андагы хикәятләр гаҗәп күп төрле. Һәм монда тагын менә Кәлилә вә Димнә бу җыентык хәзер ниләргә ул? Фарсы теленә тәрҗемә ителгән, латин телләренә, башка рус телләренә тәрҗемә ителгән. Безнең халыкта шушы төрле әсәрләр тууга сәбәпче була. Һәм аны менә Казан ханлыгы чорында шушы Кәлилә вә Димнә җыентыгы татар теленә күчерелә. Һәм безнең Җәмил Зәйнуллин дигән зур гарәп белче, гарәп теле белгече, зур галимебез инде аны 1996 елнымы Мәгариф нәшриятында аерым китап итеп бастырды. Менә шушы Казан ханлыгы чорында тел ягыннан да кызыклы. Һәм аннан тагын әле моны 1889-91 елларны Габделгалләм Фәезханов дигән өч томда татар теленә тәрҗемә итеп, аннан тыш инде ул бик популяр була бездә, аны менә Нәҗип Нәккаш, безнең зур теге художник, рәссамыбыз, Тукай бүләге иясе, аннан соң ул бик әдәбият галиме, кулъязмаларын белә, аны моннан берничә ел элек хәзерге телгә күчереп тә бастырды. Менә Кәрилә Вәдимне. Кәллә димнә ул теге тормыш дәреслеге, җыентык. Димәк, тәрҗемә әсәрләр дип әйтәсем килә. Әмма шулай да бу чордагы менә ядкәрләрнең күбесе оригинал әсәрләр. Монда төрле язучылар, төрле авторлар иҗат иткән. Болар арасында, әлбәттә, бер өлеш әсәрләр татарныкы гына түгел, алар төрки дөньяда киң таралган. Мәсәлән, шундыйларның берсе Сайядинең Бабахан дастаны. Таһир Зөһрә дип тә йөртәләр. Берәүләр аны унбишенче йөзгә, берәүләр уналтынчы йөзгә, аннан тыш инде берәүләр 1414 нче елга да нисбәт итәләр. Ләкин бу әсәр менә инде ул төрле урыннарда таралган. Аның авторын берәүләр Көнбатыш Себергә, икенче берәүләр Төрекмәнстанга, өченче берәү Әфганстанга. Аның инде хәзер шушы Бабахан дастаны, ягъни Таһир Зөһрә исемле поэмасы, дастан, бик көчле әсәр ул. Мәхәббәтне зурлаган. Ну, анда болайрак инде ул. Теге татар мәмләкәтенең баш, не, татар мәмләкәтендә Бабахан исемле хан була һәм аның бөтен дөньясы җитү. Әмма бер яктан дөньясы җитми, моның баласы юк. Шушында ук хәл аның вәзирендә дә. Хәзер нишләргә, төрле чаралар күрә, ниһаять көтелгән инде шундый балалар дөньяга килә. Инде Бабаханның хәзер кызы туа, ә инде вәзирнең улы туа. Берсенә Таһир, берсенә Зөһрә исем кушалар. Шуннан болар уйнап үсәләр һәм бер-берсенә инде әтисе теге вәзир, ни, вәзир үлә. Һәм боларга мәхәббәт хисләре. Һәм инде Бабахан, ә болар тугач та әле боларны аермаска дигән ант итешәләр. Бабахан сүз бирә. Теге вәгъдә биргәч, кирәк аны үтәргә дип инде вәгъдәсен боза бу. Хәзер боларның кушуына каршы. Һәм шуннан инде нине Таһирны сандыкка салып ай-ваена, Зөһрәнең, башкаларның ниенә ай-ваена карамыйча, нигә сандыкка салып суга агыза. Әйтәләр бит, Таһир белән Зөһрәне агызганнар суларга. Торып-торып кавыша алмасак, без дә шарбыз шуларга. Бу дөрес түгел. Бу җыр буларак матур, әмма Таһир белән Зөһрәне бер сандыкка салсаң, алар бер кайгылары да булмас. И барырлар иде, алар җирнең читенә дә. Шулай бит. Диләр. Хәзер бу сандык нигә барып җитә? Багдад иленә. Аны тартып чыгаралар судан. Багдад патшасының кызы моңа маһым гашыйк була. Инде хәзер шуннан нигә Таһир инде Зөһрәне уйлый. Шунна әтисе әйтә, менә кызымның яман хәбәре таралмасын, ди. Син инде ди менә фиктивный брак диләр бит инде шундый. Менә ди шушындый инде халык андый-мондый сөйләмәсен һәм болар инде теге никах була, ләкин арага кылыч салып яталар. Менә бу тагын бик кергән. Инде Зөһрә Таһирга баба нигә татар шәһәренә кайтырга рөхсәт юк, әйтсә үлем. Һәм бер вакыт инде тегеннән баба нидән татар шәһәреннән Багдадка килә нинең Зөһрәнең җырын җырлыйлар. Таһирны сагынып. Ахырсы түзә алмыйча бу кайта. Бернинди үлемгә дә карамыйча алар Зөһрә белән очрашалар һәм аларның очрашканнарын инде ханга җиткерәләр. Һәм монда инде ни хан Зөһрәне Таһирны үтерә. Үтертә һәм Зөһрә моны күреп инде үз-үзенә кул сала. Зөһрәне инде башкага кияүгә бирергә йөргән була, үз-үзенә кул сала. Менә бу Таһир-Зөһрә шул тикле олы мөхәббәт тетрәндергеч бездә бик популяр була. Гаҗәп, бигрәк тә Көнбатыш Себер татарларында. Ул кат-кат аның вариантлары бар. Менә моны инде ал нигә шушы ханлыклар чорына күбрәк нисбәт итәләр. Аннан соң тагын бер әсәр бар, ул ни? Болай Мәҗлиси Кыйссаи Сәйфел Мөлек дигән. Ишеткәнегез бармы? Кыйссаи Сәйфелмөлек. Моның да авторы татарныкы гына дип әйтми, берәүләр аны хәзер шунда Идел буенда яшәгән ди, икенче берәүләр Себердә, өченче берәүләр Хорезмда яшәгән ди, бәлкем төрле урыннарда күчкәндер. Аның әсәре шушы 16 гасырның башларында иҗат иткән Кыйссаи Сәйфелмөлек. Һәм моның сюжетын ул алган фарсы телендәге чыганактан, 1001 кичәдә дә бар Сәйфелмөлек. Ну, монда хәзер шундыйрак аның сюжетында Сәйфелмөлек патша улы хәзер төшендә бер кызны күрә. Хәзер нидән инде хәзер шушы төшендә күргән кызны эзләп үзенең дусты Сәгыйть белән чыгып китә. Төрле кыенлыклар, диңгездә теге корабль һәлакәтләренә очрый, төрле башка урыннарга әле ахыр чиктә кавышалар. Шушындый. Һәм аның бу эзләгән кызы Бәдигылҗамал, Бәдигылҗамал, гадәттән тыш матурлыкка ия. Менә бу әсәр бездә 1807 елны Казан университетында нәшер ителә. Моннан да популяр 19 йөздә әсәр мөгаен булмагандыр. Гаҗәп көчле мәхәббәт, ул әле шундый ни язылган, матур итеп язылган. Аның вариантлары бар, төрле ниләр, җырлар. Нигә Кыйссаи Сәйфелмөлек. Һәм моны менә безнең Фәрит Яхин инде узган ниләрендә Таһир Зөһрәне дә ул хәзерге телгә күчергән иде. 1997 ел бастырган аерым. Һәм менә бу Сәйфелмөлек китабын да хәзерге телгә тәрҗемә итеп, ул аны кереш мәкалә белән бастырып чыгарды. Менә бу әсәр. Аннан тыш хәзер бу чорда менә Идегәй дастанын да шушы Казан ханлыгы чорына нисбәт ителә. Әлбәттә, Идегәй нинең инде ул теге истәлеге, мин моңа тукталып тормыйм, сезгә яхшы билгеле. Әмма Идегәй дигәндә менә хәзерге безгә билгеле текст ул Нәкый Исәнбәтнең шактый дәрәҗәдә иҗат җимеше. 30 елларны ул шуңа нигезләнеп яза, үзенең драмасын, неен, әсәрен дә яза ул аны, теге пьесасын да яза. Идегәй төрле вариантларда киң тарала, төрки халыкларда, мәсәлән, үзбәкләрдә дә бар ул, каракалпак, казакларда, нугайларда бар Идегәй. Хәзер Идегәйдә, хәзер шушы нинең, менә тарихи Идегәй, мин сезгә әйттем аны, тарихи Идегәй инде үзенең шәхси мәнфәгатьләрен күздә тотып Аксак Тимерне чакыра дип. Илгә хәрәкәт китерә менә шушына. Бу уңай менә менә нинең Ризаэтдин Фәхретдиннең бер юлы бар, мин шуны укып китим әле сезгә. Бу тарихи Идегәй хакында бара. Идегәй хәйләкәр, кыю, гайрәтле бер кеше. Бу Риза Фәхретдин сүзләре. Аллаһы Тәгалә гафу итсен, Идегәй мирза шәхси мәнфәгате өчен гомуми мәнфәгатьне корбан итте. Тимерләныкны, ягъни Аксак Тимерне бу мәмләкәткә алып килеп, Дәшти Кыпчак, ягъни Алтын Урда хөкүмәтенә хөкүмәтен харап иттерде. Һичвакыт җыелмас рәвештә мөселманнарның җәмгыятьләрен тараттырды, араларында булган мөнәсәбәтләрне өздерде. Хәзерге көндә бу җир мөселманнарының түбән һәм хур булып калуларының сәбәпчесе Тимерләнек булса, аның мондый Һәлакәтне җиренә җиткерүче икенче сәбәпче Идегәй мирза булды. Тарихи Иди, Идегәй турында менә әйткән бу сүзләргә инде монда ничек? Кайберәүләр бу сүзләрне нигә имеш Риза Фәхретдин дөрес түгел. Җәмәгать Ризаэтдин, ә нигә Риза Фәхретдин кадәр тарихны белергә кирәк, чыганакларны белергә кирәк. Бик дөрес әйтә. Әмма бер як бар, менә нидән инде шушы Дастанда бит гадәттә бер геройны идеаллаштыралар. Һәм тарихтан алса да ул аны шактый үзгәртә. Һәм менә монда тарихтагы Идегәй белән әсәрдәге хәзер шушына Идегәй образы бик туры килми. Чыннан да анда теге матур сыйфатлар бирелә, аның көчле, батыр, тәвәккәл булуы. Әмма шулай да бу дастанда да, менә аның 1919 елны язып алынган, Себердә язып алган дастанда аеруча күренә, мондый әйтелә, Болгар бие Бодай би тарафыннан Аксак Тимерне алып, Шаһ Тимерне алып китеп, килеп Болгарымны җимерттең дип, аңа менә ниләргә, Идегәйгә шелтә сүзләре дә белдерелә. Һәм менә шушы Идегәй дастан, димәк, шушы ханлыклар чорына туры килә. Аннан шунысын да искәртергә, бездә кайбер башка төрки халыкларда киң таралган, инде бигрәк тә менә шу 30 елларны, Һәм аның Нәкый Исәнбәт инде бастырып чыгара. Аннан 1944 нче елгы ВКПБ Үзәк комитеты, ягъни Советлар Союзы җитәкчелеге тарафыннан бу инде ханнар, феодаллар хәзер шушындый дастан дип игълан ителә, аны телгә алу тыела. Аны телгә алсаң, мин әле хәтерлим, Сәйф сарае китабын язганда бер өлешкә сылтама биргән идем, цензура узганда миңа ниттеләр, хәл чакырдылар, цензура да чакырдылар да, бу 1975 нче елны әле, ул вакытта тагын, бу өлешне үзгәртсең, мин әйтәм, бу бит инде тарихи. Ну, ул вакытта китабыгыз чыкмый. Шул. Күп сөйләшеп тормый, әмма мин аны барыбер тегеннән астан җибәрдем сылтама рәвешендә. Һәм шуннан әле миңа теге килеп җиткән безнең Хатыйп ага Госманны иде, кафедра мөдире. Алла, ник башны бетерттерәсең бит, бетерттергәнсең. Хәзер аны редактор ул. Аңа төшкән инде. Менә Идегәй дастаны. Хәзер бу чордагы авторлардан, менә ниләрдән кемнәрне күрсәтергә? Камал дигән язучы була. Исеме Исмәгыйль. Бу якынча унбишенче гасырның азакларында туа, 1475 нче елда Төркиядә Кони тирәсендә үлә. Аның яшәве менә Төньяк Кавказда, Кырымда яшәү, гомеренең ахырын Төркиядә уздырган. Дип әйтелә. Менә мин бер елны Төркиягә баргач, Анкарада конференция вакытта мин инде менә якынча 1475, 1478 нче еллар дип әйткәнем, Хатип бей, ди хәзер. Нишләп аны якынча дип әйтә? Төгәл ул, ди, 1475 менә Коньядан ерак түгел кабере бар аның. Кирәк икән, алып барып күрсәтәм мин сезгә. Менә шунда әйдә киттек дип кенә әйтәсе бар бит. Фото калдырга, менә безнең татарның акылы төштән соң. Менә документально хәзер шушыны инде башкалардан сораганым бар, ничектер әллә белмиләр, әллә теге әйткән кеше алдамас инде шушыннан. Менә бу э, нигә Өмми Камал. Өмми Камал әсәрләре нигә теле авыр. Тел авырлык ягыннан шушы анда гарәп фарсы сүзләре. Элекке аннан ниләре бар? Элеккеге борынгы сүзләр. Аннан соң Төрк сүзләре дә менә шундый шактый. Хәтта аның аерым өлешләрен, гарәп-фарсы телләрен билгеле бер дәрәҗә белмәсә аңлавы да кыен. Әмма Өмми Камалның әсәрләре әдәби яктан гаять көчле. Шул тикле анда менә сурәтләү, анда хәзер табигать күренешләре белән кешенең рухи дөньясын бирә. Һәм аннан менә ниләрдә ул суфый шагыйрь. Ул аның менә бөтен әсәре шундый иҗаты сугарылган. Бу дөньяга килгәнсең икән, син дөнья малы артыннан кума, хакимияткә кызыкма. Син үзеңне ди менә үлгәнче үлмәс борын үлеп куй. Мин аны әйткән менә монда да, үлмәс борын үлеп куй. Үзеңне хәзер теге теге дөньяга әзерлә. Алланы һәрвакыт күңелеңдә тот. Шушыннан, Алланың гыйшык, гыйшык турында сүз алып бара, мәхәббәт, әмма бу дигән иләргә, кара кашлы Фәйрүзәләргә, аннан инде Гөлназларга, башкаларга түгел, ә Ходай Тәгаләгә гыйшык күздә тотыла. Мәхәббәтем, ди, менә фәлән, шушындый, шундый. Һәм аннан хәзер аның сурәтләре дә, менә бу дөнья, ди, бер урында әйтә, бу дөнья, ди, менә кәрван-сарай кебек. Кәрван-сарай, гостиница, отель кебек. Килә кешеләр, килә, куна, китә. Шулай бит инде. Чынлыкта шулай сурәте. Аннан хәзер менә бу дөнья ди, хәзер теге төрле төстәге маллар сатучы базар кеби. Эй, адәм баласы, син алданма аларга ди. Дөнья малына, дөньяның ләззәтенә кызыкма, Газраил синең җаныңны алачак, шуларны онытма. Һәм аннан тагын ниләрдән, бу дөнья, ди, менә ди, тегермән кеби. Тегермәнгә саласың аршын, бодаен, борчагын, ди, алар салынганда аерыла, ләкин анна он чыга. Шуңа күрә дөнья тегермәне сине шушыннан туфрак итеп бара. Һәм аннан тагын Вакытта матур табигатьтә җанлылык, кошлар сайрый, әмма монда да үзенең суфыйчылыгына тугры кала. Мәсәлән, ди, ниләр ди, сандугачлар, сандувачлар ди, сандувач ди, хәзер шуннан. Былбыллар ни дип сайрый? Чөнки бу матурлыкны Ходай Тәгалә тудырган. Ходай Тәгаләгә алар хәмдү сәнәләр укыйлар, мактаулар укыйлар. Һәм шуңа күрә, эй, адәм баласы, Син менә шундый адәм баласы булып Ходай Тәгаләне онытсаң, ди, бу берни белән дә аклана торган түгел. Һәм Өмми Камалның шигырьләре безнең татар дөньясында искиткеч киң таралыш таба. Менә аның йогынтысын без теге Кол Шәрифтә күрәбез, Мәүла Колыйда күрәбез, унтугызынчы йөздә Шәмсетдин Зәки, аннан тыш хәзер нидә, теге башка шагыйрьләрдә. Хәтта мондый да бар, Нигә Өмми Камал шигырьләрен заманында үзе галим булган, үзе драматург вә Мөхәммәт Гали махсус Казан Совет әдәбият журналында мәкалә дә бастыра. Һәм андый бер мисал китерә. Менә ди Дәрдемәнд ди Өмми Камал шигырьләрен бик яраткан. Һәм аның инде менә шушы шигыре ди Өмми Камал йогынтысында иҗат ителгән. Исә җилләр, күчә комнар, бетә эз, дәрих, мәгъзун күңел без дә бетәбез. Исә җилләр, күчә комнар, бетә эз, дәрих, ни үкенеч, мәгъзун теткәләнгән күңел без дә бетәбез. Һәм аннан менә унтугызынчы йөздә аның шигырьләре, кулъязмалары бик күп. Менә мин студентлар белән нигә экспедицияләргә татарлар яшәгән төбәкләргә еш чыга идем. Кая барсаң да аның әсәрләре табыла иде. Алар теге Нижгар ягында да, Чиләбе ягында да, башка урыннарда шундый табыла иде. Һәм аның менә шушы унтугызынчы йөзнең икенче яртысында Әбелмәних Каргалый шигырьләре белән басылып чыга. Аннан тыш та хәзер шушында аның шигырьләре кат-кат басылды. Ләкин әле Өмми Камал иҗаты менә һаман да нидә, Уфада өйрәнде аны хәзер шунда махсус монография, диссертация яклады. Кызыл таң газетасының баш редакторы Фаил Фәтхетдинов, аңа мин дә булыштым инде, анысын да әйтим. Әйтим, ниләреннән. Хәзер аның рәсми җитәкчесе мин булырга тиеш идем. Ләкин Уфада мин теге ниләрне, Акмуллаларны, Шәмсетдин Зәкиләрнең инде татар икәнлеген күрсәткәч, мине анда бик нитмиләр, төнәп бетермиләр. Башкортның чын ниләре инде. Һәм мин әйтәм, моңа зыян килер, аннан Камил Дәүләтшин инде анда, мәрхүм инде, мин әйтәм, мин аңа отзывларны, бәяләмәләрне язырмын, шушындый киңәшләрне бирермен дип, һәм шушылай Фаил Фәтхетдинов яклады, һәм ул да яза. Әле менә бу нинең, ди, Өмми Камал шигырьләренең, иҗатының, ди, мин бер өлешен генә яктырттым, ди. Димәк, әле тикшергән кеше дә. Менә бу Өмми Камал. Инде хәзер бу чорда иҗат иткән әдипләрнең берсе, ул да булса, нәй, Мөхәммәт Әмин. Мөхәммәт Әмин, инде мин сезгә башладым. Мөхәммәт Әмин теге ниләрдән, Олуг Мөхәммәтнең шушыннан килә, аның әнисе Нурсолтан, аның ние үлгәннән, ире үлгәннән соң, кем әле аның ире? Илһ, Илһ, ни түгел. Теге Кырым ханы Миңлегәрәйгә кияүгә чыга хәзер шушыннан. Ул теге Сәхибгәрәйләр белән туганлаша инде. Мөхәммәт Әмин, әйткәнемчә, нигә? Теге алдагы чорында Мәскәүгә бик ярарга тырыша, ләкин бик көчле шәхес була ул. Һәм менә шушы Мәскәүдә аның Каширда, Серпух тирәләрендә үзенең утарлары була. Һәм аннан рус-польша сугышында 1502 елдамы әле рус армиясенең баш командующие да була. Шушыннан. Һәм менә шушы нигә Мөхәммәт Әмин әдәбиятны, сәнгатьне ярата. Һәм шушындый бер мисал теркәлгән, аны безнең дәреслекләрдә китерәләр. Нидә Бабур дигән, Заһретдин Бабур дигән 15-нче, 16-нчы гасырда яшәгән, 14 1500, 1494, 1536 елларны булса кирәк, бераз төгәлрәк, Заһретдин Бабур дигән Чыңгыз нәселеннән. Ул башта теге Фирганә төбәгендә, ләкин аңа каршы теге баш күтәрә, бу китеп Афганстан, Төньяк Һиндстаннарда гаҗәеп зур Могуллар империясенә нигез сала. Могуллар! Монгол түгел, могуллар. Һәм менә инде Һиндстанда хәзер шушы, хәзер дә теге ниләрне сокланып сөйлиләр туристлар, аның вакытында төзелә сарайлар. Һәм менә шушы Бабур, кодрәтле император, аның хакында нилә Перимкул Кадыйровның теге әсәрләре, башкалар бар, күп язылган Бабурның. Һәм менә шушы Бабурдан, ниләрдән, һәм тагын шунысы, Бабур үзе шагыйрь кеше. Аның шигырьләре бездә киң тара һәм аның әле улына язган хатлары безнең университетның китапханәсендә. Моны заманында нинең Ташкент университетының профессоры, минем дус, мәрхүм инде Бигали Касыймов соратып алган и, мин аңа җибәргән и, монда алырга кирәк. Хәзер нидә университет китапханәнең директоры Гурьянов иде. Яктый, рөхсәт ителми, шуннан нәрсә эшләргә? Тегендә хатын-кыз эшлидер и. Мин Мәскәүдән кайткач, ул вакытта бездә юк иде, бер коробка конфет алдым, бер индийский чәй алдым да, теге марҗа түтәйгә, ул әйбәт, мин әйтәм, шушындый, Ярар, күрсәтмичә генә дип фотограф алып кил. Анда ни бар? Чупров Николай дигән нидә журналистикада эшләде, мәрхүм инде. Хәзер тегене алып барып, аның күчермәсен алдык та, менә теге әйтәләр бит, интеллектуальный шпионаж дигән әйбер. Шуннан мин алдым да тегендә җибәрдем. Нидә бастылар аны Үзбәкстанда һәм шуннан минем исемдән телгә алынды. Менә нигә татар галиме Хатип Миннегулов ярдәм белән шушылай шушылай дип инде. Аның берсенә әле Җәвит Акчурин да булышкан иде миңа. Менә шушы. Һәм Бабурның тагын шунысы шундый кодрәтле патша инде. Дөнья күләм Могуллар империя шигырьләр яза. Шигырьләрендә хәзер шушыннан аның ни моң зар, мин ди Фирганә талларын, Мәҗнүн талларын бер кайтып күрсәм, тәхет таҗларымны бирер идем. Чөнки тумышы нидән инде хәзер теге Фирганә ягыннан. Мәҗнүн талны беләсезме? Плакучий ив. Мәҗнүн талларымны күрсәм, чөнки ул якларда шундый. Һәм менә шушы нидән Мөхәммәд Әмин Бабурдан сорый, үзенә музыкантлар җибәрүне, үзенә теге ниләрне шушы җырчылар җибәрүне һәм бер төркем шушындый үзенең музыкантларын Мөхәммәд Әмингә җибәрә. Кызыклы бит. Һәм аннан инде Мөхәммәд Әмин үзе иҗат белән дә шөгыльләнә. Һәм аның менә бер Гыйкаб шигыре бар. Үч дип. Һәм монда менә ак нигә Сәйф Сараи, аннан соң Әхмәт Үргәнчи традицияләрен дәвам иттереп, Аксак Тимернең агрессив сәясәтен, дөньяга, халыкларга зыян китерүен бик теге ни рәвешендә шундый үтемле рәвештә яза. Моның өчен җавап бирерсең, ди. Ходай Тәгалә каршында, ди. Һәм аннан тагын ни бар? Шушы Мөхәммәд Әминнең менә Могҗизнамә дигән китап бар. Менә бездә эшләгән иде ни Мәсгут Гайнетдинов, аны бастырып та чыгарды. Инде ләкин Могҗизнамә аныкы түгел ул. Монда Мәсгут абыйга мин әйтеп тә караган идем, ярар, чыксын әле, аныкы булса да, булмаса да дип. Аның башка әсәрләрендә булуын әйтәләр. Һәм тагын шунысын менә ни бар? Мөхәммәд Әмин хакында ни бар? Марат Әмирханов дигән менә Тукай бүләген аның Казан йорт, Олуг Мөхәммәд дигән романнары тәкъдим ителде. Һәм менә шуның Үрбәт ханәкә гыйшкы дигән романы бар. Аның трилогия шуның бер өлеше Мөхәммәд Әмин һәм аның хатыны Үрбәт ханәкә. Чөнки башта теге Мөхәммәд Әмин Мәскәү ягындарак була, ә менә шушы Илһам ханның улы тегендә Белоозерода үтерелгәнме, шуның неге бик энергияле шушындый, бик милли җанлы Үрбәт ханәкәнең тәэсире белән чын мәгънәсендә бу Казанның теге мөстәкыйльлеген якларга милли рух керә. Менә шушы Мөхәммәд Әмин дигән шагыйрь. Моны бер үк вакытта ул теге хөкемдар да, бер үк вакытта шагыйрь дә, ләкин әле аның башка әсәрләрен ачыкланмаган. Мөхәммәд Әмин. Димәк, әдәбиятта да, безнең хәзерге әдәбиятта авторларын, язучыларын да игътибарын үзенә җәлеп итә. Аннан хәзер инде тагын бер бу чорда иҗат иткән язучылардан бер төркем бар әле анда. Алар 15 йөзнең, инде 15 йөзнең урталары, икенче яртысында, 16 йөзнең башларында, беренче яртысында да яши. Хәсән Кайгы, Каз Туган, Чалгы Җырау, Дусмәммәт дигән. Менә болар, алар нигездә шушы Түбән Идел, Әстерхан, Азау, хәзерге Азак, Азов шәһәре бар бит, шушы тирәдә, Җаек тирәләрендә яшиләр. Һәм аларның иҗатларында менә дастан традицияләре көчле. Шушында Идегәйнең дә Идегәйгә охшаш юллар да бар. Болар арасыннан аеруча Хәсән Кайгы. Хәсән Кайгы бик тә билгеле. Асан дип тә бирә. Ул Олуг Мөхәммәдне Кече Мөхәммәд мең нидә, мең ничәнчедер елны, ничәндә, 1430 фәләнче елнымы, 20 фәләнче елнымы, аңа каршы баш күтәрә дә, нине Олуг Мөхәммәд Каза нидән сарай тәхетен ташларга мәҗбүр була. Аннан соң хәзер килеп, үзе тәхеткә утырган урыс патшасының янына баргач, теге аңа инде гаскәр җибәри, аның гаскәрен туздыра. Шуннан килеп Казан ханлыгына нигез сала дип әйтелә. Менә шушы Олуг Мөхәммәд белән килә Хәсән Кайгы, Казанда яши. Инде Олуг Мөхәммәд үлгәннән соң Нугай ханлыгына китә һәм аннан инде казах далаларына китә. Аның менә шушы дастан рухындагы бик матур шигырьләре үтемле халыкта киң тарала. Бер өлеше казахлашып та китә. Ә инде казахлар аны үзләренең классик шагыйре саный. Гәрчә бу инде татар шагыйре. Аның әсәрләре революциягә кадәр Оренбург, Казан басмаларында дөнья күргән. Башкалар, тегеләр инде казак кавыштыралар да, менә ул казакча язган, шушылай, шушылай. Ярар, нитсеннәр инде алай. Теге юк әйберне берсе дә үзләштерергә теләми бит. Менә нигә Хәсән Кайгы, Асан Печальный дип тә тәрҗемә итәләр инде аны. Менә шушы. Аннан хәзер бер шагыйрь монда бу чорда инде ул да булса Нидә? Кол Шәриф. Кол Шәриф туган елы билгеле түгел. Мин заманында инде Кол Шәриф белән бераз шөгыльләнгән идем. Анна Әнвәр Шәриф аның хакында китап та чыгарды. Мин инде якынча, мин әйтәм, аның туган елын 1506 я 5ләр дип шушыннан тәкъдим дә иткән идем. Нәрсәдер куәтләмәделәр аны. Яисә мин куәтләрлек итеп әйтә белмәдем инде. Теге сорый белеп сорасаң, бирүче тәкатен талмый, димәк, аңлатып, аңлатуым җитмәгәндер. Үзем шушыннан. Ну, якынча шушы 16 йөзнең башларында бик тә укымышлы гаиләдә туа. Кайберәүләр инде аның әтисе чыгышы буенча Әстерханнан да дип әйтәләр. Һәм шушы Кол Шәриф әтисе үлгәннән соң, бу инде Казан тормыш үзәгендә кайный, 1546 елда Казан руханыйларының башлыгы Сәет була. Сәет. Менә Кол Шәрифнең исеме төрле чыганакларда урыс елъязмаларында еш очрый. Еш очрый. Һәм аның менә шушы руханый, аннан тыш инде нигә Казан белән Мәскәү арасы менә тыныч юл белән каршылыкларны хәл итәргә омтыла. Ләкин барып чыкмагач инде Кол Шәриф Казанны яклаучылар сафына баса һәм 1552 елның 2 октябрендә Казан алынганда Казан Кремлендә хәзер шушыннан инде һәлак була. Моның хакында болай дип язган князь Курбский, ул вакытта Иван Грозның командующие. Хәзер болай ди. Менә безнекеләр ди, хәзер Кремль стенасыннан теге шартлатканнан соң һәм шунысын да әйтим, Кремль астына теге шартлатканда дары мичкәләрен кем куйдыра? Менә бу Бутлеров дип әйтәбез бит инде, һәйкәлләр тора. Шуның теге Англиядән килгән бабасы. Бутлер. Шулаймы? Ялганламыйммы? Әйе. Менә шушындый. Хәзер нигә инде Безнекеләр шушыннан кергә Кремльнең эченә керделәр һәм хәзер шушы нидән мәчеттән, Җәмигъ мәчеттән бер төркем Казанның укымышлары алдында ак киемнән инде Кол Шәриф. Аннан алар, ди, батырларча сугышып, ди, батырларча һәлак булдылар бу сүзләре. Моның менә шушы, моның уртасында, ни инде үзәгендә кем булган? Кол Шәриф булган. Кол Шәриф хәзер теге имам, күренекле зат. Һәм тагын кызыклы менә бит Җәмигъ мәчет, соборный мечеть Кремльдә үзе исән вакытта ук Кол Шәриф исеме белән дә йөртәләр. Һәм инде менә ниләрдә Кремльдә, Кремль территориясендә чиркәү бар бит, нәрсә ничек дип йөртәләр ул? Ә, әйе, менә шушыны инде Кол Шәриф мәчетен инде үзгәртеп корганнар дип. Ни дәрәҗә дөрестер, минем төшеп караганым юк. Аннан соң инде анда болай да дип әйтәләр, аның теге подвалында гарәп хәрефләре белән язылган теге элеккеге ташлар, ниләр дә бар дип инде. Кремль территориясендә ни дә була бит инде, зират та була, ханнар зираты. Ул бик мөмкиндер, чөнки менә Бакчасарайда Кырым ханлыклары минем булганым бар, анда шул патша хан сарайлары җанында зират та бар, зиратлар. Шушындый. Менә Кол Шәриф. Кол Шәриф шагыйрь дә була. Аның ни бар? Бакырган китабы дигән бер җыентык бар. Антология тибында. Ул 16 йөздәме төзелгән, бераз соңракмы, иртәрәкме. Анда берничә шагыйрьнең, шул исәптән Әхмәт Ясәви, Сөләйман Бакырганый, Фәкыйри, Касыймый һәм башкаларның Һәм шушында Кол Шәрифнең дә дүрт шигыре урнаштырылган. Шигырьләрен әйтер идем мин, шигырьләре теге әдәби яктан, ул ритмик яктан бик тә төгәл. Алар дини суфыйчыл рухында. Мәсәлән, аның шигырьләрендә дөньяның вакытлы булуы, хәзер бу дөньядан сине беркем дә алып кала алмый, туганың да, байлыгың да алып кала алмый, син теге дөньяга китәсең. Һәм аның бер шигыре бар, И күңел дип. Һәм бу күңел шигырен менә Рәдиф теге файдаланып Тукайның да Күңел исемле шигыре бар. Һәм аннан тагын безнең халык арасында Кыйссаи Хөппихуҗа исемле бер дастан киң таралыш таба. 1898 елны Казанда басылып та чыга. Һәм менә шушы Кыйссаи Хөппихуҗаның авторын да Кол Шәрифкә нисбәт итәләр. Һәм анда менә шушы ниләрдән Хаким ата, моның инде прототибы дип Сөләйман Бакырганыйны саныйлар, аның хатыны Гәүһәр, аның өч улы була. Хәзер бу улларының хәзер башкаларын ярата. Ә нидә бер уллары Хөппихуҗа инде бик зирәк була. Әтисе көнләшә моннан. Һәм инде тагын шушындый бер чорак, улы нигә әтисе улларын чакыра, Инде Хөппи хуҗа соңга калып килә. Син кайда булдың? Менә елга арыклы кичкәндә сәүдәгәрләр кәрваннары белән чыгадыр и, бата башлагач, мин аларга ярдәм иттем, дип ышанмый хәзер шушыннан. Аннан бераздан инде хәзер нигә теге кәрван башлыгы үзләрен коткарган өчен шушы Хәким атага, Хөппи хуҗаның әтисенә бүләкләр китерә. Бүләктән инде ике улына бирә, теге төп башкарган кешегә юк. Аннан бервакыт хәзер шушыннан нигә мал суялар, мал суйганнан соң инде сыермы анда хәзер шушыннан өлеш чыкмый. Хәзер Хөппи хуҗаин нәрсә эшли, теге суелган малларны кире тергезә. Могҗиза. Һәм шушыннан инде ул нигә бераздан теге саксык кебек кошка әйләнә. Һәм моның фикере нәрсәдән гыйбарәт? Ата-ана үз баласыннан көнләшергә тиеш түгел. Ата шулай. Ата-ана ул аларга теге нигә якларга тиеш. Әгәр дә аннан көнләшә икән, бу аянычлы хәлгә китерә. Менә аның мисалы Хөппи Хуҗа шушы әсәре. Һәм тагын бер ни дә бар. Шушыннан менә нинең Хәким атаның хатыны нинең Бохара әмиренеңме шундый кызы була, кем әле Гәүһәрме, инде оныттым. Һә бер вакыт бу иренә карый. Кара әле ди бу ди, кара гына тәнле, җыннаш кына ди, ямьсез теге. Һәм шушыннан нәрсә эшли? Ире үлгәннән соң моны кап-кара кешегә кияүгә бирәләр. Һәм аннан моны кыйный. Һәм монда бер әйбер, ир хатыны Салып куегыз, беркайчан да үзенең иренә хакәрәт күзе белән аны кимсетеп карарга тиеш түгел. Хата әйткәнме? Моны кабатлагыз яңадан. Ә? Соңгы җөмләне кабатлагыз. Хәзер болай. Менә ир хатыны беркайчан да үзенең иренә хакәрәт теге шушыннан түбәнсен мыскыллап карарга тиеш түгел. Уларны хөрмәт итәргә, я булмаса эндәшми торырга. Эндәшмә сиңа хатын-кыз. Хәзер шушы диләр. Җенескә бәйле түгел. Ә? Җенескә бәйле түгел, бу һәр кешегә хас булырга тиеш. Я шаярып кына әйтәм инде, шаярып. Мин, мин ул яктан беләсезме? Менә минем апалар, сеңелләр булган инде. Үземнең кызым бар, шуңа күрә мин ала әйткәндә дә мин аларны да теге әнкәйләр, мин аларны яратып кына әйтәм андыйга, инде шаярып кына әйтелә инде ул әйберләр. Менә шушы әсәр. Бу әсәрне менә халыкта таралган, ләкин кайберәүләр бу нинеке Кол Шәрифнеке түгел диләр. Кол Шәрифнеке түгел диләр. Чыннан да Урта Азиядә бер Кыппи Хуҗа исемле, ә нидән, Кол Шәриф исемле шагыйрь яшәгән. Шуныкы түгел микән дигән фикер дә бар. Менә ачыкланмаган. Аннан тыш хәзер бу чорда яшәгән, Казан ханлыгы чорында яшәгән әдипләрнең берсе Шәрифи. Шәрифи, Шәриф Хаҗи Тарханый. Шәрифи, Шәриф Хаҗи Тарханый. Бу автор элек ишетелгәне бар, аннан-моннан гына. Ләкин аның неен инде менә шушы күптә 19 ә, узган гасырның ахырларында аның әсәре билгеле булды. Зәфәрнамәи вилаяти Казан. Казан мәмләкәтенең җиңүе, зәфәр, җиңү китабы. Зәфәр җиңү нәмә китап, вилаяти Казан. Бу китап хәзер менә шушыннан нигә моны 1550 нче елда Шәрифи яза. Моны кайберәүләр инде нигә Кол Шәрифкә дә тиң, ләкин шулайрак кереп киткән, ләкин анык түгел ул. Бөтенләй стильләре туры килми аларның. Бу Шәрифи башка. Хәзер бу әсәрнең тарихы да Авыр хәлдә калгач, Казан ханлыгы бу Шәрифи яза бит инде, моннан нигә китә? Төрек солтаны Сөләйман Кануныйга ярдәм ит дип. Һәм аларга шушы Шәрифинең Зәфәрнамәи вилаяти Казан кулъязмасында җибәргән булырга тиешләр. Әле без теге бетеп беткән түгел, безгә ярдәм кирәк булса да, менә әле безнең шундый көчебез бар. Ләкин Сөләйман Кануны инде ярдәм итми. Мин моны сезгә узган дәрестә әйттем микән, әйтмәдемме? Сөләйман Кануни, имеш, аның мондыйрак легенда бар, киносы бар бит инде аның хәзер шуннан, мин киносын урыны белән генә карадым. Имеш, аның бер славян бер кәнизәге була, бер хатыны була, аны инде хәзер теге Мәскәү Иван Грозный кешеләре сатып ала һәм аннан инде Казан, Әстерхан ханлыкларына ярдәм итмәскә дигән шушындый, шуңа күрә Сөләйман Кануни ярдәм итми дип әйтелә. Һәм тагын бу уңай белән шунысын да әйтим, нигә 1931 елда декабрь аенда нидә була, Кодис шәһәрендә бөтен дөнья мөселманнарының Иерусалим шәһәрендә конгрессы була. Һәм монда катнашучылар арасында Муса Биги белән бергә аннан соң Гаяз Исхакый да бар. Гаяз Исхакый шушында булганнарын, анда очрашуларын Ислам мәмләкәтләрендә исемле шушындый әсәрен яза, сәяхәтнамә тибында ул хәзер. Һәм аны нидә Яңа милли юл журналында чыгара. Менә сезнең читтәге менә бу ни, әскәр. Әгәр дә кирәк булса, мин сезгә менә мөһаҗирлектәге татар әдәбият матбугаты хакында минем китапларым, аларны мин сезгә сөйли алам, китапларын күрсәтеп. Болар буенча монда кереп китсәң. Һәм хәзер шушында инде нигә Гаясхаф мин аның китабын бастырып чыгардым Ислам мәмләкәтеннән башта нидә Казан утларында басылды ул. Һәм анда болай ди. Менә ди Сөләйман Кануни шушында Иерусалим тирәләрендә хәзерге зур ныгытмалар корган, ди. Ул аларны зур дип санаган. Ә ул вакытта, ди, шушында авыр хәлдә калган Казан, Әстерхандагы кардәшләренә, ди, ярдәм итмәгән. Менә ул төзегән кальгаләр өстендә хәзер кошлар үзләре йомышларын йомышлап йөриләр. Һәм әгәр дә ул шунда ярдәм иткән булса, инде бөтенләй Рәчәй империя дә булмас иде. Һәм ул вакытта ярдәм иткән булса, теге ниләрдән Төрксе, не, Төркия, не, диңгез буйларыннан, Кара диңгез буйларыннан, башкадан Кавказдан бөтенләй төртеп тә чыгарылмас иде дип. Менә шушындый шуп үпкәсен дә белдерә. Хәзер бу әсәр нинди юллар белән менә Төркиядә сакланган. Һәм моны инде Төркиядә яшәгән, үзе чыгышы буенча ул татар кешесе ул, ләкин башкорт булып киткән атаклы Зәки Вәлиди. Әхмәт Зәки Вәлиди, ну, талант ул. Талант. Аны болай сүгәргә мөмкин, болай сүгәргә мөмкин. Заманында ул хәзер монда нидә, уже нилә 10 еллар татар тарихы буенча китаплар язган кеше, Котатку бүлекләрен тапкан кеше, аннан соң башка мәшһүр урыс галимнәре белән дә аралашкан, аннан соң революция вакытында теге ниләрнең Башкорт республикасын төзегән кеше, анда әле Колчак ягына чыга, аннан соң Ленин аңа теге Башкортстан төзергә вәгъдә иткәннән соң ул инде кызыллар ягына чыга, Стәрлебаш, аннан соң ачуланышып теге Урта Азиягә басмачылар белән, башкалар белән, ну, шаккатлаулы. Аннан соң Германиядә барып инде анда нидә университетта эшли, фәнни хезмәтләр яза, аннан Төркиягә кайта. Аның бик күп менә чыганаклары, аның теге каршы, каршы Әхмәт Зәки, башкортлар аны бик күтәрә инде. Башкортлар аны бик күтәрә. Хәзер шушы Зәки Вәлиди Зафәрнаме вилаяте Казанны бастырып чыгара. Журналда. Менә мин ул журналны хәзер ул вакытта мин аның әһәмиятен белмәгәнемдер инде. Ленинградның ние бар, Фәннәр академиясенең китапханәсендә. Төрек культура журналында мәлу хәзер, әйе, шушыннан. Анда ни бар, Әхмәт ага Рафиков эшли иде. Хәзер Әхмәт ага Рафиков шушы көнчыгыш ниләре, кулъязмалары буенча бүлек мөдире. Инде мин бардым, миңа Габдрахман ага Таһирҗанов, безнең милләттәшебез, минем теге бик ни остазларымның берсе, син кирәк әйберең бар икән, Әхмәт агаңа бар да сора, мин җибәрим ди. Мин баргач, хәзер сөйләмәдем аны. Хәзер Узганны. Хәзер шушыннан инде Әхмәт ага керде, ну, Габдрахман ага исеменнән килгәч инде тегендә бүлмәсенә кертте, менә китап, менә китап. Хәзер кара син боларны, ләкин берәй бердә язмыйсың. Һәм язмыйсың, аннан кайда укыдым дигәнгә әйтмисең. Әгәр дә әйтсәң, син дә бетәсең, мин дә бетәм. Бу нидә? 60 елларда булган әйбер. Шушында. Ул вакытта менә шул китапның теге Зафәрнәм вилаяте казылган әйберен дә минем өстәлгә салган. Мин әһәмиятен белмәгәнмен инде, аңларга да кирәк бит инде. Шул вакытта. Хәзер анда басылып чыга. Аннан соң хәзер моны безнең Фәрит Хәкимҗанов Гасырлар авазында рус телендә бастырып чыгарды. Һәм аннан Идел журналында узган гасыр ахырларында безнең бик тә мәшһүр, менә бу көннәрдә күптән түгел 80 яшь тулды, әле авырып ята дигәннәре, Марсель Әхмәтҗанов бастырып чыгарды. Нигә Зафәрнами вилаяте Казан. Бу әсәр бик тә теге нигән, гаять кыйммәтле. Шуңа аны теге тарихи әдәби әсәр дип әйтелә. Тарихи әдәби планда. Чәчмә, тезмә юллар катнашмасыннан гыйбарәт. Һәм анда әйтелә инде, менә шушы нигә Казан вилаяте элеккеге Болгар вилаяте белән бәйле. Дәвамчысы рәвешендә. Бу ди мөселман дөньясының иң ерак ноктасы. Һәм аңа, ди, мондагы кешеләргә инде Ходай Тәгалә генә ярдәм итә, я үзләре генә башка ярдәм итүче юк. Як-ягыннан кяферләр чорнап алган. Һәм шушыннан инде хәзер килә дә тасвирлап, монда Явыз Иван, Иванны болай дип әйтә, Иван, Иван дип түгел, Ибан дип яза ул. Ибан. Аннан соң инде хәзер менә бу гаскәр белән килә, чирү белән килә, ди. Мәлгун Иван, ди, проклятый Иван. Һәм шушында әйтә, бу бит синең җирең түгел, монда ник килдең син, ди. Хәер, мин моны бер каядыр сөйләгән идем, мин әйтәм, это не твоя земля, проклятый Иван, дип, хәзер минем бу сөйләгәнне каядыр җиткергәннәр дә мине әңгәмәгә чакырдылар. Соң мин әйтәм, мин бит булган әйберне сөйлим. Булган әйберне. Әле бу шушы нидә күптә түгел әле ул ниләреннән шушындый. Ярай, андыйлан күп ишеттек. Хәзер шушыннан Мәлгун Иван. Һәм шушында әйтә, бу әсәрдә тагын ни бирелә? Казан турында беренче татарча шигырь. Һәм анда Казанның менә шушындый мәшһүр нигә шәһәр булуы, бөтен тирә-юньгә нур биреп торуы, ул теге ниләрнең Казан дип әйтелә, ике сүз. Казан теге котел, аш пешерә торган һәм шәһәр исеме. Ул бөтен тирә-юньне туендыра. Һәм шушында әйтә, бу ди элек-электән ханнар шәһәре ди. Һәм шушында янә әйтә, Иван, ди, синең шәһәрең түгел бит, ник монда килдең син, ди. Һәм, һәм үзенә үзе дәшеп, болай ди шагыйрь әйтә, бу, ди, синең элек-электән, ди, шәһәрең, ди, эй, ди, хәзер син үзең сакламасаң, ди, киләчәк буын алдында ничек җавап бирерсең? Һәм алга таба монда Казанны саклаучыларның батырлыгы, Әкият геройлары кебек конкрет исемнәр анда Бәйбарслар, башкалар, башкалар китерелә. Менә бу әсәрнең һәм анда теге арада фарсыча юллар да бар. Аннан соң хәдисләр дә кереп китә. Һәм менә бу әсәр гаҗәп теге бер документаль характерда булуы, аннан соң әдәби стильне дә саклавы белән искиткеч теге югары теге нигә кыйммәткә ия. Зафәрнамәи вилаяти Казан. Моны урыслар безне бик яратмый, бу әсәрне бик телгә алганны, аны урап китәселәр килә, әйттерәселәр килми. Урыс дигәннән инде барса түгел инде аны, беләсез кемнәргә икәнен шушы. Менә нигә Шәрифи 1550 нче елында һәм аның нигезендә болай бит әле, тарихи нигездә, чөнки Иван Грозный гаскәр җыя да Явыз Иван 1549 нчы елның декабрь аенда Мәскәүдән чыгып китә зур гаскәр белән. Монда килә ул хәзер һәм монда Казанны февраль аенда ике атна камап тора. Ләкин анда инде хәзер шушы бик күп югалтуларга дучар ителә, казанлылар нык каршылыкка хәзер шундый нык каршылык күрсәтә, тегенең күп кенә кешеләрен туздыра һәм инде Иван Грозный чигенеп Мәскәүгә кайтырга мәҗбүр була. Менә шуннан Казан вилаятенең җиңүе. Ләкин ике елдан соң инде киресенчә килеп чыга. Киресенчә килеп чыга. Вилаяти Казан. Зәфәрнамә. Инде Казан ханлыгы чорының әлбәттә теге башка шагыйрьләр анда Гариф бәкләр була, башка аларга мин тукталып тормыйм. Һәм бу чорда менә безнең иң күренекле язучыларның берсе, шагыйрьләрнең Мөхәммәдьяр Мәхмүт Хаҗи углы. Мөхәммәдьяр Мәхмүт Хаҗи углы. Моны ишеткәнегез бардыр, мәктәпләрдә дә өйрәнелә. Аннан тыш аның китаплары да чыкканы бар. Мөхәммәдьяр Мәхмүт Хаҗи улының болай, якынча менә нидән 97 нче елны аның 500 тууына 500 еллык киң күләмдә билгеләп үтелде. Бу нидә татар конгрессының, теге бөтендөнья татар конгрессы елганы, нидә Камал театрында зур ни булды инде, тантана хәзер шушыннан, аннан тыш инде Шәйми президент доклад белән чыкты, нидән хакында, Мөхәммәдьяр хакында доклад әйбәт иде. Һәм монда әйбәтлегенең сере дә бар, ул докладны язуга Шакир ага Авилов белән мин дә катнаштым. Серләрне ачсаң ярый инде. Ана шунысын да белеп торыгыз. Җитәкчеләр менә сөйли икән, алар инде аларны язырга вакыты да юк. Аларга әзерләп бирәләр күбрәк. Өстисен өсти инде аның. Ну, булган Луначарский, мәсәлән, ни анда үзе сөйләгән. Бервакыт бит шушындый ниндидер хәзер нидә зур бер кешенең, философның микән, Европа күләмендә зур театрда кичәсен уздырга. Доклад сөйләсе профессор инде авырган. Шуннан нишләргә? Шуннан Луначарскийга әйтәләр инде, коткара алсаң. Шуннан бу доклад шул тикле сөйли, бер кәгазь инде. Шуннан ничек ди моңа хәзерләндегез ди, ничек? Шуннан, ди, Луначарский Анатолий Васильевич мәлун, мин, ди, аңа, ди, гомерем буе әзерләндем, дип. Теге әзерлек булган инде. Менә нидә аның инде 500 еллыгы. Якынча 1497. Бу якынча алынган. Бу һич тә хата түгел, мәсәлән, фәндә бар. Менә Фирдәүсидә, Рүдәкиләрдә дә шундый каралга, фарсының классиклар. Якынча куела, табыла икән, ул теге нителә, раслана. Кире кагыла икән, кире кагыла. Менә Миркасыйм Госмановның бер сүзе бар иде, мәрхүм, зур ниде. Фән процесс ул. Фән процесс. Анда расланган әйбер, кире кагылган бу аны хата дип кабул итәргә ярамый кешедән, авторларның. Шулай бит инде. Бу табигый әйбер. Һәм аннан инде тагын Мөхәммәдьярның тормышы Казан белән бәйләнешле. Казан белән бәйләнешле үзәктә. Һәм әле ул бер ара Мөхәммәд Әмин каберлегендә мөҗавир дә булып тора. Мөҗавир дигәч тә теге кабер каравылчысы. Ләкин кабер каравылчысы ул без күнеккән мескенни түгел. Менә ниләрдә, Мин шулай ук теге Кырымга барган, мин Кырымга ни өчен элегрәк өргәләдем, минем бер туган абый әйткән иде бугай, Севастопольдә күптәннән яши, теге капитан дальнего плавания, хәзер инде югары мореходный училищеда укыта. Шуңа аның янына баргач, мин ул тирәне шактый йөргәләдем. Бакчасарай. Анда хәзер кызыксынга мөҗәвир булып нителгән зур галимнәр торган. Шушындай әйбер, мәсәлән, Иранда да булган. Шуңа күрә аның мескенлектән түгел, ул теге ниләрдән дәрәҗәле урын булган. Мөҗәвир булып торган. Күренекле кешеләр белән аралашкан Казанның. Һәм аннан инде ул теге тәрҗемәче буларак та телләрне белгән. Һәм аның гомере дә бик тә аянычлы төгәлләнә. 1549 елны Мәскәүгә хәзер шушыннан илчелек составында бу ни булып, тылмач буларак составта, делегат составында була. Иван Грозныйның, явыз Иван Грозныйның әмере белән моны безнең Марсель Әхмәтҗанов теге нигә Нугай ханнарының нигне хатлары аркылы ачыклады, уларны язып чыкты, уларның мәгълүматлары. Хәзер Иван Грозның әмере белән Муром тирәсендә буларны кулга алалар. Бер өлешен төрмәгә утырталар, ә инде нине Мөхәммәд Ярны явызларча шушындый үтерәләр. Хәтта тураклаган дигән сүз дә бар, аннан соң теге этләрдән талатып та бу инде 49 елның июль айларында дип карала. Һәм шушыннан әгәр дә уйлап карагыз, әгәр дә берәр урыс язучысын, татар ханнарымы шушылай я урысның кешесен шушындай эшләсә, улар бер туктау сөйләй. Ә моны без белмибез дә. Димәк, 1549 елны инде шундый халәт була. Һәм бу каян да ачыклана? Сөембикәнең әтисе Нугай ханы Йосыф морза Иван Грозныйга хат яза. Я прошу, ди, хәзер шушыннан Мохталмача Махмудьяра отпустить, ди. Шуннан теге канцеляриядән җавап килә. Мы не можем его отпустить так, как он уже умерщвлен. Бу андагы ниләр. Менә шушы Мөхәммәд Яр, аннан Мөхәммәд Ярның безгә аның башка әсәрләре һәм Мөхәммәд Яр әйтә бит әле, менә ди Казан ханлыгында ди шагыйрьләр кайнап тора. Кечек, олуг бар да шагыйрь ди. Без аларның бик азларын гына беләбез. Безгә өч әсәре билгеле Мөхәммәд Ярның. Бер әсәре аның Нәсих, әле безнең күпме вакыт бар? Бармы? Бер әсәре Нәсихәт дип атала. Нәсихәт әсәре аның менә шушындый бер былбыл килә дә теге күңел аны символик рәвештә тегендә тигәнәкләр үсә. Һәм шушыннан әйтә бу, мондагы теге чистартырга кирәк күңелне, монда хуш исле чәчәкле рәйхан үссен. Бу нидән? Теге символик рәвештәрәк. Бу әсәрне Мартемьян Иванов 1842 елгы үзенең Татарский хрестоматиясендә бастырып чыгара. Һәм аннан 1859 елны Салихҗан Кукляшев та Диван хикәят татарында бастыра. Нәсихәт. Инде икенче аның монсы шигырь, теге символик рәвештә икенче әсәре Төхвәи Мәрдән дигән. Төхвәи, төхвә бүләк, мәрдән ирләр, егетләр бүләге, хәзер шушындый әйтелә инде, ирләр бүләге дип тә. Бу әсәре теге кулъязмаларда таралыш таба. Моны тәүге мәртәбә күренекле Березин, Илья Березин, ишеткәнегез бардыр, Казан университетының профессоры һәм инде Риза Фәхретдин әйтә, ул ди татарлашкан, аның чын фамилиясе татарча Бирәбирзин булган дип. Ильяс Бирәбирзин дип инде. Ни дәрәҗә дөрестер инде анысы. Һәм аннан Илья Березин шушы Казан университетында укый, анда эшли, зур галим һәм бик ни була. Гарәп телен, фарсы телен, аннан Европа телләрен, башкаларны белә. Гаҗәеп теге зыялы һәм аны инде әйтүләрне чыганакларда карала. Илья Березин инде хәзер шушыннан нигә хатын-кызлар арасында бик популярлы. Аны һәр вакыт инде аның гел теге мәхәббәтләрен белдереп торалар, пианиноларда уйный, аннан соң Көнчыгыш илләрендә сәяхәттә була, бик күп документларны бастыра һәм үзенең татарский христиан, турецкий хрестоматиясендә шушы нидән Төхвәи Мәрдән өзекләр бирә. Өзекләр. Аннан Илья Березин әле Казан университетының Шәрык факультеты Петербургка күчкә, шунда да күчә. Белеп торыгыз, татарның, урысның, урыс инде ярар чыгышы буенча татар булса, бик әйбәт шушындый кешеләр бар татар файдасына. Нигә? Төхвәй Мәрдәнне бастырып чыгара. Аннан соң инде хәзер өченче әсәре Нурус Садур. Күңелләр нур, садыр, садур, Күңелләр, күкрәкләр нуры дип тә әйтелә. Бу әсәре хәзер ә, нидән әле Төхфәй Мәрдән тукта әйтеп бетермәдем. Аның кулъязмалары табыла. Менә ниләрдән 1962 елны булса кирәк, безнең студентлар, университет студентлары Нил Юзиев, аннан соң хәзер алар белән бара Әбрар Каримуллин, ул вакытта китапханә директоры инде. Нигә Пермь өлкәсенең Барда районы Каен авылына. Каен авылы нинең Мәсгуть Имашевның туган авылы. Шунда кулъязмасын табалар. 1602 нче елны күчерелгән. Минем аны тотып караган, хәзер аны теге тарала дип бирмиләр аны хәзер. Электрон вариантында эшләгәннәр бугай аның. Аннан башка кулъязмалар да табыла. Инде 1900 нидә 30 нчы елларның ахырында нигә Нәкый Исәнбәт Казан базарларында берсендә иске китаплар арасында бер кулъязма табып ала. Һәм шуны алып караса, Мөхәммәдьяр поэмасы булып чыга, Нуры Судур аны Совет әдәбияты журналында бастырып чыгара. Бастырып чыгара. Һәм аннан бераздан инде менә бу Мөхәммәдьяр иҗатын безнең ныклап Шакир ага Абилов өйрәнде. 1966 елны ул аның теге китабын, аннан алда кандидат диссертациясе яклаган иде, күп хезмәтләре һәм аннан юбилеена хәзер китабын чыгарды, Нуры Судур поэмалар. Бу 97 нче ел. Монда хәзер ниләр бирелгән, оригиналда бирелгән, хәзерге телгә тәрҗемәсе бирелгән, аның иҗаты хакында бик күп мәгълүмат бирелә. Миркасыйм Госмановның мәкаләсе бар һәм бу китап инде каршыгызда торган Хатип абзагызның кереш мәкаләсе белән ачыла. Чөнки мин фәнни редакторыйм. Моны сөйләмәсәм гөнаһ булыр. Бер вакыт шушы 97 нче елның ни аенда, июльнең егермеләре микән инде, Мин нигә барырга Севастопольгә, Кырымга барырга җыенам, билетлар алган, хәзер мине нигә чакыралар? Мәгълүмат министрлыгына. Ул вакытта Ислам Әхмәтҗанов, министр хәзер шушыннан, нидә Татарстан Бауман урамындагы теге матбугат йортында бардым, хәзер барган идем. Шул тикле ни миңа игътибар, эй, Хатыйп абый, килдегезме, әйдә, узыгыз, берзаман нәшриятның директоры Әшрәхарис Әшрәфҗанов килеп керде тегеннән, хәзер миңа нәрсә эчәсең, кофе эчәсеңме, чәй эчәсеңме, бәрәкалла, мин әйтәм, бер дә вот мондый игътибарга бик сораган юк иде, нәрсәдер мин хәзер шуннан бер ганам утырам. Шуннан хәзер әйтәләр, менә Минтимер Шәриев чакырып алган да, менә нинең, нинең Мөхәммәдьян юбилеен уздырырга йөрисең, кая соң китап? Инде бу китапны Шакир ага әзерләп биргән, ләкин аны теге редакцияләргә кирәк. Инде сездән башка менә сез монда Шакир ага үзе дә генә әйтә, аннан сез монда хәзерлек сезгә таныш инде. Шуннан менә шу бәрәкалла мин әйтәм, минем барасы бар. Ярар, күчерерсез инде. Минем бер гадәтем бар, теге кеше әйбәтләп сораса, мин каршы килә алмыйм. Шуны алган билетләрне тапшырып инде Мин алып кайттым, теге Шакир ага инде аны әзерләгәндер кулъязма папкасы белән. Алып караган идем, Шакир аганың төрле вариантлар, төрле ни, анда әзер түгел. Шунда ох килә башладым. Шуннан минем хатын әйтә, Рәмзия апагыз алай бик аның янында иркәләнеп торып, ник алдың син, кем мәҗбүр итте? Атабыз димәгәннәрдер бит. Зарланма. Хәзер шушыннан мин утырдым, хәзер шушыннан мин карыйм, тәртипкә китерәм. Хәзер бит Шакир аганы үзенә дә күрсәтергә кирәк. Хәзер конвейер белән курьер килә, мине алып китә, тегеннән нәшрияткә, аннан Шакир ага да. Шушыннан миңа инде бер атна вакыт биргәннәр иде, мин бер атнада хәзер моны карап бетердем. Һәм кереш мәкаләсен дә яздым. Һәм шушы 21-ндә кулга тоттырганнар, китап 16 августта килеп чыкты. Һәм монда менә кирәк булганда, җитәкчелек кушканда шул тикле оператив эшләнә. Шул тикле оператив эшләнә. Хәзер Мөхәммәдьярның шушы әсәрләре хакында Нуры Сылдыр Мөхәммәднең Төхфәи Мәрдән әсәрләре. Болар икесендә поэма дип йөртелә инде. Поэма. Ләкин ул чынлыкта ну, поэма дип әйтергә була. Аларның менә һәр икесе дә структурасы аның чагыштырмача мөстәкыйль бүлекләрдән тора. Мәсәлән, гаделлек турында, сабырлык турында. Хәзер анда ниләр, ни, белем турында, аннан соң башка шәфкатьлелек турында, башкалар, башкалар. Хәзер автор ала да сөйләшә белү турында шушы әйберләрне яктырта. Мәсәлән, белем нәрсә ул? Сөйләшә белү, матур итеп теге шушы ниләрдән тирән аның әһәмиятен аңа һәм шушыларга сюжет китерә, төрле мисаллар ала. Төрле ниләр ала хәзер төрле чыганаклардан. Шушындый рәвештә бара. Димәк, алар чагыштырмача мөстәкыйль дә, анда кызыклы-кызыклы сюжетлар, кайберләре 1001 кичәдән алынган, кайберләре хәзер аның Кәрилә вә Димнәдән алынган, аннан төрле чыганаклар да бар. Мәсәлән, берсендә Кәрилә вә Димнә алынганы бер кеше инде, Заһид исемле бер кеше, нидән бара икән? Япанда ярган, барганда су эчәсе килә, бер коены күрә дә, хәзер коедан хәзер шуны чиләген төшерә, чиләкне төшергәч, бер заман тегеңә ни, ни ябышып чыга. Маймыл ябышып чыга. Ярар, хәзер тагын төшерә, аннан хәзер каплан. Каплан. Аннан соң хәзер бераздан елан. Шуннан хәзер тагын төшерә, су эчәсе килә бит инде. Тегеләр әйтәләр, анда кеше бар, ди. Зәргәр, ди. Шуннан ул, ди, чыгарман, диләр инде тегеләр. Шуннан инде башка хайваннарны чыгаргач, ди, үземнең җенесемне ничек калдырыйм? Чыгара. Зәргәр инде хәзер шушыннан. Болар рәхмәт әйтеп китәләр. Бер вакыт бу нигә барган вакытта, хәзер урман аркылы барганда, хәзер тегеңә маймыл ни бирә? Шушыннан бик күп итеп хәзер шушыннан җиләк-җимешләр моңа бирә. Җиләк-җимешләр бирә. Хәзер аннан соң тагын нәрсә анда? Ә, аннан хәзер нигә инде не елан, тукта әле анда капланмы, еланмы берсе инде монда бутабрак киттем. Патшаның кызын үтерә дә, хәзер аның бизәнү әйберләрен, ювелир әйберләрен моңа бирә. Хәзер бу инде боларның патша кызы икәнен белми бит. Боларны бара да теге зәргәр ювелирныйга, теге үзе коткарган кешегә бара, зәргәргә. Хәзер теге инде карана да, а, менә бит патша кызын бу үтергән икән, патшага барып әйтә. Моны төрмәгә утырталар. Менә синең ниеңә, шушыннан кызыңны шушылар үтергән, шушылай, шушылай дип инде. Хәзер ул төрмәдә, моның инде төрмәдә утырганын бу коткарган елан белә. Һәр елан хәзер моның янына керә дә, менә ди хәзер мин ди, нигә ди, сиңа менә бер үлән бирәм ди, ут бирәм ди, ут, үлән хәзер. Мин инде шушындый хәбәр таратырмын, нинең патшаның улын чагармын, һәм шушыннан инде хәбәр аның дәвасы име ди, име шушы төрмәдә утыручы кешедә. Һәм шулай эшләнә дә, бу инде хәзер нигә тегенең елан чакканны шушы елан биргән ни белән, дәва белән төзәтә. Һәм бу патшага инде сөйләп бирә ничек булганлыгын. Һәм патша шушыннан инде зәргәргә йөзенә кара сөртүң, сөртеп җәза бир дип. Менә кызыклы монда бер җәза бир. Безнең Мәҗит Гафуриның бар бит кара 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 йөзләр. Бу татарда безнең үзенә күрә бер җәзаның төре була. Менә монда хәзер төрле гореф-гадәтләр дә, гореф-гадәтләр дә бар. Аннан соң хәзер берәү ни бара. Шушыннан базардан барган вакытта күрә берәүнең хәзер балык сата. Балыгы сасыган, моны алмый. Шуннан кызгана да бу, моның акчасын биреп теге балыгын ала. Исләнгән балык, шуннан кайтып моның эчен ярып карасалар, моннан кыйммәтле әйбер чыга. Хикмәт моның һәммәсендә менә кешегә яхшылык эшлисең икән, ул яхшылык булып кайта. Начарлык эшлисең икән, начарлык булып кайта. Менә шушындый типта үзенә берни ул теге тәрбия китабы. Матур-матур анда хикәятләр бирелгән, һәм хәзер аның ниләре, теге лирик урыннар, лирик чигенешләр анда, төрле эпик моментлар, башкалар, һәм монда халыкның теге ниләре, хәзер шу гореф-гадәтләре, образлы фикерләүләре биредә тупланган. Менә шундый характердагы әсәрләр. Инде берничә өзек тә укып күрсәтим аннан. Оригиналда укырмын мин сезгә. Хәзер берәр ниннән. Хәзер, хәзер куясың, мин бөкләп куйган идем. Хәзер, оху. Бөкләгән җирем бик. Йидер үтмәк кешегә инику зат. Йидер үтмәк. Йидер ашат. Бездә әйтәләр бит, йидым. Йидер. Үтмәк, икмәк. Кешегә и никү зат, никү, никү игелекле зат. Бакый калыр бу җиһанда яхшы ат, бакый калыр. Мәңгелек калыр. Һәм менә тагын шунысы безнең элеккеге чыганакларда мин сезгә әйткән идем, кешене теге үлде дип әйтмиләр инде. Вакытлы йорттан мәңгелек йортка күчеп китте. Дарелфәнадан дарелбакага рихләт кылды. Менә монда да бакый калыр бу җиһанда из яхшы ат. Әгәр дә кешегә игелек эшлисең икән, синең инде изге катың, изге атың исем мәңгелек калыр. Бакма күз ул сарыйга, бакмак кирәкмәс. Бакма күз ул сарыйга, читкә. Бакмак кирәкмәс, бак, багу. Булмашы сүзгә колак тотмак кирәкмәс. Булмаган сүзгә колак тотарга, аларны тыңламаска кирәк. Менә үзенә бер образлы гыйбарәләр анда мәкаль әйтемгә шашла афорист яңгыры. Тел вә күңелеңне игри кылма кешегә. Тел вә күңелеңне игри, игри, начар, ялгыш кылма. Кешегә йөзүң бер кыл кәрәк иркәк тешигә. Йөзүңнең бер кыл кирәк әркәк тешигә. Ир-атка да, хатын-кызга да бер төрле кара. Менә безнең хәзер ир, нигә иркә, иркәк дигәннәр инде хатын-кызларны, ир-атларны, ирдәм төрлесе бар. Ә инде хатын-кызларны элегрәк теши дип әйтү бар. Бездә хәзер теши кайсы очракта әйтелә? Теши бозау. Ана бозау. Шуна. Теши нигә сарык бәрәненә теге теши, теши калган. Менә иркәк тешигә йөзең бер кыл кирәк иркәк тешигә. Менә хатын-кызга да син ир-атка да тигез кара. Әдәпкә сал колакны сән һәр дәмдә. Әдәпкә сал колакны син һәр дәмдә. Дәм мизгел. Һәр теге мгновение, каждое мгновение син әдәпкә, әдәпкен, әдәпле әйберне тыңла. Булмагай сән би әдәп и кәт хода. Булмаган син би әдә әдәпсез булма, би әдәп, би тараф диләр. Гыйззәт илә хурлыкны күрмәгәйсән, гыйззәт илә хурлыкны күрмәгәйсән, син әгәр дә гыйззәт белән кешегә хөрмәт белән карыйсың икән, хурлыкны күрмәссең ди. Хурлыкны күрмә. Сөфрә башыннан кешене сөрмәгәйсән, сөфрә табыннан син кешене сөрмә. Кем булуына карамастан, табыннан сөфрә башына. Хөрмәт иткел үзеңнән бер яшь олугны, хөрмәт иткел үзеңнән бер яшь олугны. Үзеңнән теге хөрмәт ит, үзеңнән олыны да, кечесен дә шушындай хөрмәт ит. Гыйззәт иткел кечек берлә олугны. Кечесен дә, олысын да гыйззәт ит. Олугны олугтыр дип гыйззәт иткел. Олугны, олуг кешене олуг дип гыйззәт иткел. Кечеккә рәхим итеп хөрмәт иткел. Катыклык килсә, нагах сабыр кылгыл. Катыклык кыенлык килсә, нагах кинәт шушыннан сиңа катыклык килә икән, сабыр иткел. Сабыр тәгамедин сән ләззәт алгыл. Сабыр тәгамына ризыгыннан син ләззәт ал, канәгатьләнү ал. Әгәр килсә өеңә мәрде михман, әгәр дә килсә өеңә мәрде шушындый кунак килсә, михман. Михман безнең элек телдә булган, үзбәкләрдә хәзер дә бу, фарсыларда михман. Нигә? Тәңре биргән нигъмәтеңне кыл арзан. Әгәр дә кулыңа шушыннан куна, синең өеңә шундый ни килә икән, кунак килә икән, син Тәңре биргән бар ризыгыңны аның алдына сал. Тәкәллеф кылма, сәңа михман килсә, өңдә булганын килтер әгәр булса. Нәрсәң бар китер аның янына. Яхшылык берлә сән мәрт күңелене ал, нәсихәт яхшысы будыр, колак сал. Димәк, яхшылык берлә сен кешенең күңелен син яхшылык белән ал. Яхшылык белән ал. Хәер, тагын икенче бер җирдән икенче төрле. Менә гаделлек турында. Нигә? Гадел берлә ил камук булыр әман. Гаделлек белән бөтен ил әман. Имин булыр. Калмас илдә фитнә вә золым һаман. Гаделлек булган җирдә фитнә, золым калмас. Бер сәгать гадел кыйлмак яхшырак, кем гыйбадәт 60 елдан озаграк. Бер сәгать гаделлек кыйлу яхшырак, 60 ел гыйбадәт кылуга караганда. Ну, әйткән шундый. Гадел берлә бу җиһан мәгъмур ирер. Гаделлек белән бу җиһан мәгъмур, төзек булыр. Гадел берлә уш җиһан пер нур булыр. Гаделлек белән бу җиһан пер нур, нур белән тулыр. Гадел берлә ил гыймарәт булыр уш. Гадел берлә ил төзек булыр, барча эшләр табар аның берлә хуш. Гадел булыр барча эш башы белең, гадел берлә дайман бәс эш кыйлың. Күфер берлә мәмләкәт булмас харап, золым берлә йыкылыр улус йөдәп. Менә монда бик, чөнки Казан ханлыгының авыр еллары, хәзер монда теге син көфер, син мөселман дип әйтеп булмый, реаль ситуацияне, хәзер золымлык булмасын. Шагыйрь бит менә шушыннан кешеләр арасында матур әхлакый инсани сыйфатларны, гамәлләрне сеңдерергә уйлый. Шушының белән Казанның теге дәүләтенең бөтенлеген сакларга, шушы ихтыяҗларны күздә тотып яза. Шуңа күрә син көфер берлә мәмләкәт булмас харап, Золым берлә екылыр улус йөдәп. Көферлек белән теге башка ди ил харап булмас, улус, волос ди бар бит, ил инде золым берлә шушындый егылыр. Көфер вә кяфир нәфсенә кыйлыр зыян, золым берлә булыр ил хәле яман. Көферлек инде менә шушынна ул аерым кешенең шәхесенә генә зыян китерә. Ә инде ниләрдә золым берлә бөтен илгә менә шундый, бөтен илгә тарала. Хәзер тагын берсен. Кеше калган, ага, тапмас. Әле монда игри булсан, ә сөйләшү буенча менә шуны гына укыйм да. Төрки теленчә сыйдык мәгънәсен белең, сыйдык. Ягъни инде монда тик аңлата. Күнилек берлә һәмишә эш кылын, күнилек дөрес сөйләү. Сыйдык, ягъни күңел күни сүзләмәк булыр, күни сүзләгән кеше дәүләт булыр. Каю кеше теләсә дәүләт тәмам, күни булсын сүзләре аның мәдәм. Әгәр дә кеше шун дәүләт, мал табырга уйлый икән, ул тугры сөйләсен. Күнилек берлә табар дәүләт камух. Күнилек тугрылык белән шун дәүләтне тулы дәүләт табыр. Күни сүз берлә булыр кечек олуг. Кем олуглык теләсә даим үзе, барча берлә хуш күни булсын сүзе. Күниләрне барча ил улысы сәвәр, күни сүзләгән кешегә хак үгәр. Адәм углының вөҗүде эчрә бел, бер тылсым, бер әл-гаҗәп ирер бу. Менә тел турында. Кешегә шушындый бер инде Ходай Тәгалә тарафыннан могҗиза, куәт бирелгән ул тел. Кем җиһан эчендә и дин олугы, Ганиш дәүләт рәниш михнәт камугы. Җиһан эчендә и ди дин олугы ди, байлык, дәүләт, рәниш, михнәт һәммәсе ди, ул тылсым ачкычы берлә ачылыр, ники телдин чыкты ул башка килер. Бөтен әйбер тел белә ачыла. Телдән чыккан әйбер башка килә. Тел күни булса, күнелүр әл азак. Тел тугры, дөрес булса, аяк, кул да төз булыр. Күни булыр барча, барчасы бу күз колак. Менә шушындый рәвештә монда игри булса тел камугы игелер, ул сәбәптин абруе түгелер. Еш кына менә Мөхәммәдьярны гаделлек инсаният җырчысы дип әйтәләр. Чыннан да аның әсәрләре менә шушындан үзендә кадәр тупланган, шушындый тормышта тупланган, әдәбиятта тупланган, шушындый фикерләрне, кыйммәтләрне матур шигъри формада җиткерә, нигә туплап бирә һәм аны үз укучыларына җиткерә. Һәм шуңа күрә дә менә Мөхәммәдьяр инде ничек дип әйтергә, хәзер дә безнең югары бәяләнә. Казан ханлыгы чоры әдәбиятының күренекле вәкиле. Аннан тыш, менә тагын шунысын да әйтим, ниләрдән Горькийның бер сүзе бар, тарихны аңлау гади халыкка кыен, ди. Тарихны, ди, әдәби әсәрләр, сәнгать асарла әсәрләр аркылы гавамга, халыкка җиткерергә кирәк. Шулай да. Һәм менә шушыны күздә тотып безнең инде соңгы вакытта Казан ханлыгы чоры буенча шактый гына әдипләребез күп кенә әсәрләр яздылар. Мәсәлән, Батулланың Сөембикә, Сөембикә турында романы. Аннан соң менә күптән түгел арабыздан китте инде Мөсәгыйть Хәйбуллинның Сөембикә, ханбикә һәм Иван Грозный, аннан элегрәк чуллар Атилла турында, башкалар, башкалар. Мөсәгыйть абзабызны сез белми торам, мин аны яхшы беләм, мин аны укыттым. Гәрчә миннән 12 яшькә зур булса да. Әйбәт кеше иде ул. Заманында Чиләбенең җыелма футбол командасында уйнаган кеше ул. Аннан мастер булган кеше, ә шәп кеше инде. Менә приятный теге аның э, бер кушаматы бар иде. Әнә э, кем әле җырчы Эдуард Хиль. Аны өлкәнрәк буын белә. Заманында менә әле ул 60 елларны шул тикле популяр иде. Менә шу Эдуард Хильнең яшь чагына ошаган ул. Һәм менә берничә ел урын өстендә ятып, менә күптән түгел арабыздан китте. Аннан соң хәзер монда менә ниләрдән Флүс Латыйфиның хыянәтендә бу чорда Кол Шәрифләр гәүдәләнеш таба. Аннан тыш хәзер менә хәзер дә исән безнең Әхмәт Рәшит, Мөхәммәт Яр турында, Кол Шәриф турында, Сөембикә хакында хәзер ниләр поэмалар язды һәм кайбер башка әсәрләр туып тора. Һәм болар арасында мин әйтер идем, менә бу чорның әдәби гәүдәләндерүдә инде Тукай бүләгенә тәкъдим ителде Марат абыебыз Әмирхановның Казан йорт, анда трилогиясе, Олуг Мөхәммәт һәм башкаларында Колшәрифләр дә, Мөхәммәдьярлар да һәм башкалар да теге яки бу дәрәҗә гәүдәләнеш таба. Инде вакыт ничек? Беттеме? Хәзер менә Казан ханлыгы чоры, аннан соң инде безнең теге китә. Бу чордан соң да ханлыклар бетерелү, башкалар инде бу шул тикле иң теге безнең татарга бер кайчан да теге җиңел булмаган. Әмма инде менә шушы чор безнең татар тарихында иң кыен чор, 17 йөзләр, 18 йөздән ничәмә-ничә гасыр буе безнең халкыбыз дәүләт тоткан. Бер генә дәүләт түгел, берничә дәүләт тоткан, кодрәтле һәм шушы дәүләтчелегеннән мәхрүм ителә һәм аннан инде теге инкыйразга, аның менә шундый юкка чыгарылуга, чукындыру, башкалар, башкалар, аның байлыгын талау, хәзер шуннан. Әмма шушы вакытта да безнең әби-бабаларыбыз зур югалтулар бәрабәренә булса да, миллилекне саклап кала. Монда инде аларга таяныч, мин әйтерем, иң беренче чиратта ислам дине, башка яклаучы юк. Һәм бу уңай белән менә мин сезгә узганда да искәрттем аны, безнең керәшен кардәшләребез тарих булган, аларга теге төрттерергә ярамый, шулай булган икән, ләкин аларны безнең инде диннән аерылсалар да, безнең телебез уртак, моңыбыз уртак. Шушыннан инде. Һәм анда аларның телендә әле теге гарәп-фарсы сүзләре азрак, теге безнең борынгы формалар инде, көйләр дә күбрәк сакланган. Шуңа күрә алдагы чорларда менә безнең бик нык артка китеш булса да, без инде менә әби-бабаларыбызның тырышлыгы белән тәмам өзелмәгән. Тәмам өзелмәгән. Моның өчен аларга теге хәмдү сәнәләрне мең мәртәбә түгел, миллион мәртәбә әйтсәң дә аз түгел. Ярар, нинди сорауларыгыз бар? Бераз галопом по Европа рәвешендәрәк. Боларны сез укысыгыз килсә, ниләрдән бар? Безнең хәзер, шөкер Ходайга, элеккеге ядкәрләр бар булганнар инде басылып тора. Татар әдәбият тарихының заманында чыккан инде 84, 2001 алты томлыгы. Анда хәзер шуны беренче томында теге унтугызынчы йөзгә кадәр, анда минем дә редколлегия авторы идем. Аннан соң хәзер нигә 8 томлык чыга башлады, менә берничә том, аның инде беренче томы унбишенче йөзгә кадәр, икенче томы унтугызынчы йөзгә кадәр, аннан соң алар да бар. Аннан соң татар поэзиясе антологиясе туксанынчы елны чыккан, анда күбесе бирелгән. Һәм бу чор элеккеге әсәрләрнең ниләре инде, Кол Гали әсәрләре, Котып әсәрләре, Сәйф Сараи, Мөхәммәдьяр һәм башкалар, аларның күпчелеге басылган. Хәзер теге эзләргә инде ни теге китаплар бар. Әнә менә кичә чакырганнар иде, нигә мине ни Гаилә мәчетенә. Сөембикә Варисларны мин ел саен чакыралар, жюрига инде анда бик күп халык җыелган иде. Һәм шунда карап тордым мин, ну әмма берни Самар өлкәсеннән, Киров ниләреннән, башка Чувашстаннан бик күп җыелганнар, балалар шактый өлеше урысча сөйләшеп йөри. Әле шунда килгән, шуңа бераз кәефем кырылды инде. Әмма китап сатуны оештырганнар, төрле нинди генә китаплар юк. Гаҗәп, әле кайберләр мин күрмәгәннәр дә бар. Әдәби китаплар, тарихи китаплар, татарчасы, русчасы. Ярар, нинди сорауларыгыз?